Казан сөйлей. 15 сағат 10 минут. Шимбе тапшыларыбыз давам ите. Театр микрофон алдында деген циклдан әдәби-драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артистлары башкаруында драматург Диас Валиевның «Намус хөкеме» дигән әсәре буенча куелган спектаклен тыңларга тәкъдим итәбез. Спектакль магнитофон тасмасына 1972 елны язып алынган. Беренче өлеш. Әйе, мин. Нәрсә кирәк? 4-5 шеше әрмән коньягы, соң бит ул бик кыйбат. Анда минем янымда акчам да юк. Не ярар? Ярар. Алырмын. Мәҗәткә алырмын. Я. Әти ничек анда? Тәбрикләүләр һаман килә торамы? Алай. Нәрсә бит? Семья бәйрәмеме? Әтинең юбилее. Әйе. Давам итәбез, Николай Семенович. Сезнеңчә кем үтергән? Аха. Син миңа сез дип дәшә башладың. Әйе. Безне шушы стәл айырып тора. Безне нәрсә айырганын, нәрсә якын айтканын ачыкламыйк. Сорауларны мин генә бирәм, һәм башкалар. Шулаймы? Шулай. Әйе. Үзгәрә дә соң кешеләр. Менә шулай кара-каршы утырыбыз дип башыма да килмәгән иде. Мин сезне, хөрмәтле Николай Семенович, сорау алырга дип тә шаһид буларак та чакырдым. Сорау алырга икән бик яхшы күреп, сизеп торам. Алайса, бик шәп. Мине кичкенә генә бер деталь кызыксындыра. Әйе. Ни өчен сез, следователь, Барановның хатыны үзен-үзе үтерде дигән ялган нәтиҗә ясадыгыз? Ни өчен эшне туктаттыгыз? Мин хәзердә шул фикердә. Ул хатын үзен-үзе үтергән. Үзен-үзе. Менә эксперт сезгә шундый ялган нәтиҗә биргән кеше хәзер инде ул фикердә түгел. Ул инде хәзер үкенә, киреши генә ялгышкан мондый. Сез не гаепли? Нәрсә? Аха. Мине төп башына утыртмакчы буласызмы? Барып чыкмас. Нервлар түзмиме? Сорауганга җавап бирегез, Николай Семенович. Мин мәетне караган чакта протоколга нәрсә язылган? Шуны гына әйтәләм. Мин сезгә артык бер сүз әйтә алмыйм. Анда барысы да дөрес язылган. Сез Барановлар квартирында барлык бүлмәне карадыгызмы? Әйе. Ни өчен соң ул протоколга теркәлмәгән? Димәк, анда бер нәрсә дә булмаган? Сәер. Кызык. Сез вакыйга булган урында берәр нәрсә булганда гына карарга тиешлемени? Вакыйга булган урында ничә тапкыр булдыгыз? Берничә тапкыр. Ни өчен соң алай булгач өстән ашык-пышык кына язып куйдыгыз? Сез әйтәсез ашык-пышык дип, мин әйтәм җентекләп язылган дип. Һәр бер кеше эшне үзе белгәнчә алып бара. Үз белгәнебез төрлечә, закон бер. Закон. Соң карале.
Күпме вакыт узды бит. Ничек мин аларның барсын да хәтерләп бетерим? Әйе, вакыт күп узган. Ә менә 2 елдан соң шул ук Баранов ау мылтыгыннан икенче хатынын да атып үтергән. Утырыгыз. Ни өчен сез малы калибрлы мылтыктан аның бармак эзләрен алмадыгыз? Хата. Менә монсы минем хата. Чөнки бит мылтыкны берничә кеше тоткан. Берничә кеше тотуын каян белдегез? Хәтерләмим. Хәтерләмим. Хәтерләмисез. Ни өчен сез үтерүченең әтисеннән сорап алмадыгыз? Чөнки ул миңа эшкә кагылышлы бер яңа фикер әйтә алмады. Бер сүз әйтмәде ул. Сәер, сезнең эш методыгыз. Сез шаһиттан ул сезгә бер нәрсә дә әйтә алмаган өчен генә сорап алмыйсыз булып чыга. Бәлки ул үтерүдә дә катнашкандыр. Гаҗәп. Бәлки сезгә берәрсе җинаять составы булмау сәбәпле эшне туктатырга кушкандыр. Ни әйтсәң дә үтерүченең әтисе ГАИ начальнигы бит. No. Мине бер кеше дә мәҗбүр итмәде. Яхшы. Нигә кызасыз? Менә мин сезгә элеккеге милиция хезмәткәре Насибуллинның әйткәннәрен укып күрсәтим. Аның хәтерендә сезнең өчен бик үк күңелле булмаган бер эпизод сакланып калган. Бер көнне сез ул чактагы милиция начальнигы Антошкин, ГАИ бүлеге начальнигы Баранов һәм сез өчәүләп бергә Антошкин кабинетында утыргансыз. Судан коры чыгу турында сүз алып баргансыз. Нәкъ менә шул вакытта Насибуллин сезнең яныгызга кергән. Ана ул әйтә: ГАИ бүлеге начальнигы Баранов күз яшьләрен сөртә җылады. Разумовский, ягъни ул сез буласыз, Николай Семенович. Ишекле түрле йөрде. Мин менә сүзмә-сүз укыйм, Николай Семенович. Аннан Антошкин әйтә икән: ярый, Василий Сергеевич, бар кайтып ял итегез, борчылмагыз, җайларбыз. Николай Семенович Разумовский әйтә икән, бар да майлаган кебек булыр. Хәтерегездәме шушы сүзләр? Хәтерләмим. Юк, хәтерләмим. Әгәр мин андый сүз әйткәнмен икән, мин кешене тынычландыру өчен әйткәнмендер. Кеше бәлагә юлыккан, мин аны тынычландырганмын. Ләкин мин андый сүзләрне хәтерләмим. Хәтерләмим. Ярый, протоколга кул куегыз да китергә мөмкин. Яхшы. Мин тик бары менә бу сүзләр астына гына кул куя алмыйм. Нинди сүзләр? Үзара сөйләшү турында. Бәлки андый сүз булгандыр. Мин кешене тынычландырганмын, ләкин бу сүзләрнең җинаятькә кагылуы мөмкин түгел. Күзгә күз очраштыруны телисезме? Бәлки андый сүз булгандыр. Тик мин катгый рәвештә әйтәм, мин кешене тынычландырдым гына. Әйе, сез бит гуманист. Булмаганны булды дип исбат итәргә телисеңме? Барып чыкмас, күгәрченем. Чыкмас. Әйе, мин. Хәзер. Лина, хәзер. Син әле һаман принципиаль, беренче класс баласы сыман, 2 җирдә 2 4 булырга тиеш дип уйлыйсың инде. Кайбер очракларда 2 җирдә 2 2дән дә азрак була. Нинди очракларда инде ул 2дән дә азрак була? Мин йомшак кеше. Мине бөгәргә була. Әмма синең кебекләр шартлап сыналар. Муйныңны сындырга телисеңме? Ярдәм итәрбез. Менә повестка. Иртәгә сәгать 10-га. Яхшы. Алло. Синме, Лина? Юк. Берәү дә кычкырмады. Эш белән мәшгуль. Беләсеңме, Лина? Барасым килми иде шул.
Миндә юбилей кайгысы түгел әле. Ярый. Барасың килсә кил. Арсланова Л.И. эше. Үзен үзе үтерү турындагы эш. 1948 елның 16 сентябрендә башланган, 11 декабрендә туктатылган. Көндәлек. Әниемнең фоторәсеме. Минем әниемнең фоторәсеме. Хәлләр ничек, Равил? Суррай берең бармы? Нәрсәң бармы? Тәмәкең бармы, дим, үземнеке беткән. Рәхим ит. Менә. Рәхмәт. Я ничек, чишелдеме? Кем? Разумовскийны әйтәмез, следовательно. Тиз генә шишелә торган халык түгел. Әйе, кайышланган халык, беләбез без аларны. Ләкин шишелмәсә дә эшлә язды. Судан коры чыгасы килә кешенең. Менә хикмәт шунда, Рөстәм Әхмәтов. Равил. Әйе. Минем кече сеңелем дә кияүгә чыгып, минем өемнән китеп барды. Өйдә хәзер бер үзем. Шундый күңелсез, ки җиттеме, ябалак шикелле телевизор каршына килеп чүмәшәм. Әллә мин әйтәм, бүген эштән соң берәрне генә төшерәбезме? Юллайына. Әтинең юбилее, Рөстәм Әхмәтов. Барып, тәбрик итмичә ярамас. Әйе, шулай бит әле. Менә бүләк алыр өчен 150 сум акча кирәк иде дә, зарплата кадәр 2 көн әле акча табасы бар. Мин профсоюз высуслар җыгар идем, шуны бирермен. Димәк, бүген дә япа-ялгыз рюмка тотып телевизор каршында утырырга туры килә. Үземә генә. Бу эш, бу мин биргән эшне актарып карадыгызмы? Актардым. Я ничек? Охшаш бармы? Минемчә бар. Монда да, теге эштә дә кеше үзен үзе үтергән дигән нәтиҗә алдан ук әзерләп куелган. Әйе. Вакыт бик күп үткән шул. Син тикшерә торган гаи начальнигы малайының эше моннан 3 ел элек булган. Менә монысы моннан 23 ел элек. Әлбәттә, бик күп вакыт үткән. Бер ни дә исбат итә алмыйсың, бер кемне дә җавапка тарта алмыйсың. Ләкин гыйбрәт өчен, гомумән, иске эшләрне каравы кызыклы. Шулай түгелме, Равил? Һәр заманның үзенең колориты. Ни өчендер Рөстәм Әхмәтов сезне иске эшләр бик кызыксындыра башлады әле? Юк, бу эш миңа моннан берничә ел элек килеп эләкте. Әйе. Шул списайт итеп тегене юкка чыгарып баралар. Мин алып актарып карадым да, әллә ничек кызыклы тоелды. Тукталь, мин әйтәм, ятсын дим. Шуннан кичә генә баскычтан өскә таба менеп бара идем, кичтәдән башыма шап килде дә төште. Үзәген калып карасам, шул эш. Нигә? Минемчә бу әле гыйбрәт өчен ярарлык. Син инде, Рөстәм Әхмәтов, рюмка тотарга өлгергәнсең дә бугай. Сәвит, ярак барасы түгел, урам аркылы гына чыгасы. Әйе. Гыйбрәт өчен. Әйе, гыйбрәт өчен. Рөстәм Әхмәтов, син теге профсоюз вуздошларын онытмасаң иде инде бүген, Ула хәзер мин сиңа акчаны кертәм. Линочка, исәнмесез? Менә мин ирегезнең күңелен ачтым әле. Минем иремнең күңелен ачу кыен. Нигә? Җиттилек ул бик мактаулы сыйфат. Яларса хуш, мин киттем, хәзер мин туганкаем, дускаем сиңа акчаны китерәм. Туганкаем, дускаем. Соңгы вакытларда бик нәзәкәтле булып киттегез әле, Рөстәм Әхмәтов. Күңелем иләс булганда мин һәр вакыт шулай. Син бушамадыңмы әле? Китәбезме? Минем бетерәсе эшләрем бар әле.
Тағы сұрап аласың, я Хода. Юк. Сұрап аласы түгел. Нәрсе булган синең чәчеңә? Нәрсе? Нашар ясаганнар мәлле? Юк. Яхшы ясаганнар. Минем андыйны күргәнем юк иде. Миңа шуй ярыйсы. Анда шундай шират. Мин бисеңа шуннан парикмахерскийдан шылтыраттым бит инде. Анда минем классташым Клавка эшли. Мине ширатсыз кертә. Акчаны шундай күп төшерә. Нигә мин парикмахерга китмәдем икән тиле? Сәнгать белән шөгыльләнәм имеш. Эше күп, акчасы юк. Син минем яңа костюмымны да күрмисең. Ярыйсы. Нәрсә? Матур. Үзең дә матур, күлмәгең дә матур, тик өстәлдән генә төш. Мин бит буларның барысында синең өчен. Рәхмәт минем өчен булгач. Тик минем күлмәгем җуылмаган. Син яратмыйсың мине. Нигә шулай инде, Лина? Мин бит сыйырмакчы гына идем. Ну, фәртә белмим, барып чыкмый. Җуылган минем күлмәкләр яңасы да бар. Лина, миндә мәхәббәт кайгысы түгел әле. Бәлкем, әтиләргә бармабыз. Ансы? Нигә тагын? Белмим, бәлки барасым килми иде шул. Бәлки син, Лина, үзең генә барырсың. Берәр сылта уйлап тап шунда. Син нәрсә? Лина. Я инде, Лина. Телисеңме, мин сиңа шигырь укып күрсәтәм. Мәхәббәт турында. Шигырь? Әниемнең шигырьләре. Әниеңнеке? Әйе. Менә тыңла. Иртәләре нинди матур, таңнары нинди якты. Бу дөньяда син булганга күңелләрем канатлы. Заман шау ишетелә, тирәкләр шыбырдаша. Рәхәт тә соң җир өстеннән атлаулары янәшә. Каян бу шигырь? Тыңла син. Тыңла. Син кайда гына, кайсы гына җирдә булсаң да, мин зәңгәр күк йөзен, яшен ялтыравын һәм җәйнең саф елмаюын күрәм. Миңа хәтта синең турда ташлар җырлый. Сине уйлап моңайган сәгатьләремне мин бер нигә алмаштырмас идем. Мәхәббәт билгесе үз-үзеңә таләпчәнрәк, яхшырак һәм югарырак булырга омтылу. Мин сине әнә шундый итеп яратам. Юк, мин сине үзелеп яратам. Ишетәсеңме? Шын күңелдән язылган шигырьләр. Ләкин профессионал түгел. Кайбер җирләрендә колакны да тырнап китә, әмма ихлас шигырьләр. Хикмәт профессионаллыкта гына менә. Язылу тарихына караганда, әни аны үләреннән 1 ел элек 1947 елны әтигә багышлап язган. Син миңа әниң турында да бер кайчан да сөйләгәнең булмады. Минем үземә дә ул хакта әйткәннәре булмады. Мин бары тик әниемнең үлгәнен генә белә идем. Элек мин нәрсәдер хәтерле идем, ә хәзер оныттым. Күз алдыма китерә алмыйм. Өйдә бер генә рәсемдә бер генә хаты да сакланмаган. Әйтерсең, юри алып ташлаганнар. Бу көндәлек каян килеп эләкте сиңа? Бу көндәлек бүген Рөстәм Әхмәтов гыйбрәт өчен дип биргән җинаять эше эченнән чыкты. Бу 23 ел буена архивта яткан, җинаять составы булмау сәбәпле туктатылган. Бу минем әниемнең үзен үзе үтерү турындагы эш. Менә хәзер мин алып бара торган эш белән шашчаклары күп. Вакыйганың фабуласы. Шаш. Ник бирде икән ул аны миңа? Әти хәзер шәһәрдә күренекле кеше. Бәлки ул аның минем әти икәнлеген белми торгандыр. Бәлки чыннан да бу ике эш арасында шашчаклар гына күптер. Син әйтергә телисең? Мин әле бер нәрсә дә әйтергә теләмим. Бәлки
Нигәдер ул бүген бик күп сөйләнә. Бу дөньяда син булганга күңелләрем канатлы. Нәрсә әйтергә теләгән ул? Шуннан соң нәрсә килеп чыккан? Аннары нәрсә булган? Менә кара. Әниемнең фоторәсеме. Матур бит. Матур. Ул чакта ул минем хәзерге яшемнән яшьрәк булган. Мин аның менә шушы рәсемен күрдем дә, хәзер исемә төште. Хәзер мин аны бер кайчан да онытмаганмындыр кебек тоелам. Ярый. Әйдә киттек. Бәхет басты мине ул чакта. Нәк җилсына эләктем. Бәхет басты деген. Кайчандыр мине дә бәхет баскан иде. Гомер дигәнең үтте дә китте. Шуннан соң? Акча бар, дан бар, дәрәҗә бар, власть бар. Мин бит әле яшь, көчем җитәрлек. Анда эшлисен эшләдем, аласын алдым. Мен анда кызык калмады. Әлбәттә, минем турда элекке гадәт буенча һаман шаулыйлар. Әмма мине искыдан канәгатьләндермәй. Я, съемга ничек? Синең юбилейга махсус җибәрдем. Съемга. Съемганы алдык. Әле кагылмадык. Бүген өстәлгә кунакларга куярбыз. Бер егет кертеп чыккан иде. Ул минем талкаш. Юкны бар икенче. Мин аның үзем белән Мәскәүгә командировка алдым. Шунда сезгә көтеп чыгаратмыштым. Бу съемга белән экранны сөйлешкә кирәк яракны табу өчен файдаланам. Бик тиз тауга үрмәләдең син, улым, бик тиз. Хәзер мин нефтяниклар өчен поселокта гостиница ятам. Яхшы мебель кирәк иде. Мәскәүгә бардым. Мытышчыга. Агач кер комбинатына. Туп-туры управляющий кирдем. Шулай да шулай мин әйтәм. Төмәннән мин, тайгадан, нефтче, караңгы бер пичмактан мин әйтәм. Яхшы мебель кирәк идем. Миңа лимит юк, фондлар юк. Берни эш булмый ди. Моның алдына 3 түшкә съемга, бер бочонок кара икра китереп куйдым. 1 сәгатьтән 2 вагон мебельне һәм шуның өчен шурым-бурымны тияп яталар иде. Күптән иде булган юк. Эштән баш чыкмый. Килүең яхшы булды, улым. Сәламәтлегең ташып тора дисең, анысы да әйбәт. Мин сине әтиүлегә көткән идем. Авыр булды миңа ул чакта. Авыр булды. Тагын котлау микән? Туйдырып бетерделәр. Кадерлем, сәлам. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Гыйльми киңәшмәдән генә кайттым. Дөнья хәтле. Адрес, котлау, шәкертләрем. Дулкынландым, әлбәттә, ничек дулкынланмаска. Бик дулкынландым. Ярый, бер нинди дә гафу юк. Кичкә сәгать 7-гә көтәм. Ул чакта килә алмадым. Бөтен союз киңәшмәсе иде. Тайгада минем нинди поселок җиткергәнне карау өчен илнең бөтен пичмагыннан геологлар җыелды. Бабайында искә алдым. Аның хөрмәтенә салдык бер туйганчы рәхәтләнеп. Рәхмәт, улым. Рәхмәт. Шулай булды бит.
Әти жұмға күні мәшітке бара. Трамвайдан түшкәндә йығыла. Аяғы сынып гипсте ята. Һәм көтмәгәндә үпкәләре шышып китә. Яшәгән булыр иде әле. Ул бит элек мәчеткә йөрми иде. Шулай иде. Соңгы айларда минем йөзгә кызыллык китерергә уйлады. Хәзер. Менә улым. Менә бу Коръән. Әтинең Коръәне. Төнне больницага барганда ул үлгән иде инде. Җәймә астында изоляторда ята иде. Җәймәне асып җибәрсәм, кулында шушы Коръән. Ул аны соңгы вакытны үзе белән йөртә иде. Күрәсең, больницага да үзе белән алган. Үлем иянәге тоткан чакта Коръәнгә чатырдап ябышкан иде. Кулыннан көч-хәл белән кайрып алдым. Карасам, Коръәннең 102-нче сурасын ачып тоткан. Байлык җыю турындагы сура. Соң шуннан бер ни аңламадым әле. Ана шул сура белән ул миңа нидер әйтергә уйлаган. Арабчасының былай башлана. Әл-хайкумул таассуру хатта зуртул мақабира калла сауфа та'ламун. Яни, кара гүргә кергәнче син малга хирыс булырсың, дөньядагы ялгышларың нәрсәгә китергәнне кыямәттә белерсең, син мутлакан җәһәннәмгә эләгерсең. Кылган гөнаһларың өчен җавап бирерсең. Картаясың син әти. Зиһенсезлек башланган синдә. Склероз? Юк. Син мине аңламадың улым. Аңламадың. Әти күрәсең, япа-ялгыз гына үләсен сизенгән. Коръән битендәге соңгы сүзләрне салкын бармаклары белән чатырдатып кыскан иде. Нәрсә әйтергә теләде икәнсең ул? Кыямәттә белерсең, кара гүргә кергәнче үлгәнне бер ай булды. Кичә каберендә булдым. Әткәй. Сиңа ни булды? Кәефең юбиляры кәефе түгел. Күрәсең, мине гафу итмәгән ул. Гомере буе шикләнеп яшәгән. Нәрсәдән? Нервлар тәртиптә түгел ул. Какшаганнар. Нәрсәгәдер эш пуша. Гомер буе сабыр гына яшәп булмый, Гариф улым. Әткәй. Син кунаклар килгәнче бераз ялтып ал. Хәзер Рауил да килеп җитәр. Мансур, газетадан корреспондент. Корреспондент? Ардым мин Рәшидә кылдым. Ардым. Үземнең туган көнемдә генә булса да аз гына арырга хаклымы, юкмы? Йөриләр шунда ичеп-пышып. Соң син бит үзең аңа килергә куштың. Минем алда телефоннан. Син инде аны 3 көннән бирле борыннан сөйрәп иртәсең. Яхшы түгел алай. Уңайсыз. Тиздән кунаклар килер вакыт җиткән. Соңга калган. Син иркә бала кебек. Яки кыланчы хатын шикелле. Яли, тыр. Күрдеңме? Үгәнәң атаң белән ничек сөйләшә? Прессаны ихтирам итәргә кирәк әти. Реклама беркайчан зыян итми. Менә минем поселокта 3 футбол, берничә хоккей командасы бар. Үземнең барлык буравикларны футболистлар итеп битердем. Әйе. Кай вакыт өлкә ярышларының финалын үзендә үткәрәм. Бер карасаң, вак-төяк, шүпчәр. Шулай да исем тирәсендә билгеле бер колорит ясала. Эшне алып бару җиңеләйрәк китә. Мансур, я. Рәшидә. Әйт корреспондентка. Керсен минем бүлмәгә. Я. Чәчәк тотып, чәчәк җыеп,
Мен келерім қаршыға. Ерәлім. Ай, ах, шибәрленгәнсің, сіңлім, шибәрленгәнсің. Демәк, тирәңдә бітірілелер. Син нәрсә? Көтүләр белән йөриләр бу? Сөяркәләреңне санап барасыңмыни? Номерланган каталогың бармы? Каталог? Ага. Мемет хуҗа, администратор. Санарга күнеккән. Беләм мин сезне. Тез башыңны күрсәтсәң, авызыгыздан силәгә яга башлый. Дәрт булганнан түгел, үз-үзегезне әллә кемгә куйганнан. Янәсе мин дә төшеп калганнардан түгел. Сөяркәң ташладым әллә? Сөяркәләрем юк минем. Мәхәббәтләрем бар да бер төсле. Кемдер берәү кармак сала башлый, син шуңа каршы җәтмә корасың. Ниндидер бер ахмак адәмне чүп-чарга әйләндереп калдырудан, аны сугыр кичек баласы кебек борыны белән төрттерүдән дә кызыграк нәрсә юк. Ой, усал син. Иреңне кызганам. Аның хәле ничек? Һаман бер килеш. Идән юа, күлмәк штан юа, улын балалар бакчасына йөртә, йорт караучы хатын кебек. Үзем белән монда алып килмәдем. Кеше арасында саруымны кайната ул минем. Аның урында булса, мин сине бик бәтләп ярыр идем. Кайыш белән. Тормышым ничектер буш минем, абый. Тормыш. Ничектер яшәгән буласың, теләгәнеңне эшли алмыйсың. Яратмаган кешең белән яшисең. Уйлаганыңны әйтә алмыйсың. Ялган. Ул ялганны алып ташласаң. Минем бит әле моңа кадәр бер кайчан да яратканым юк. Менә әле генә күптән түгел генә ярата башладым. Фәлсәфә. Балачага фәлсәфәсе. Бәлки, нәрсә уйлаганыбызны, бу тормышта безнең ничек яшәргә тиешлегебезне әйтерлек көче бездә юктыр? Әллә теләгебез юкмы? Мин бит яратмаганымны белә торып чыктым. Жәлләдем. Яратырмын дип уйладым. Юк, бусы ялган түгел. Ялганнар өчен максат кирәк бит. Без ялганлый да белмибез, дөресен дә әйтә алмыйбыз. Яшәбез шунда ике урталыкта буталып. Кичә генә күрше хатыны мактанып торды. Иремне эшендә күтәрделәр ди. Алды. Әни өчен алдыганны үзе дә белми. Баксаң, ирен шухыр-мухыр китергән өчен судка биргәннәр икән. Соңыннан елап җибәрде. Бит мин иремә турылыклы. Шул ук вакытта икенче берәүне яратып йөрим. Линчка. Исәнмесез? Исәнмесез, Гариф абый. Шибәрләнгәнсең, Линчка. Киләм. Аппа. Ай. Чәчәкте төшерәм. Ни хәлләрең барсың? Детектив. Килә. Нихәл. Ниһаять син дә килдең. Саумы. Я. Коньяк алып килдеңме? Кухняда калдырдым. Юкса картлаш коньяк җитмәс. Саранлыкта гаепләрләр дип борчыла башлады. Ничек булай? Командировкага килдеңме? Әллә булай гынамы? Әтинең юбилее уйныш түгел. Айе. Юбилей үткәргә тәмам иранып җиттек. Юбилейсез тәмам тора алмый башладык. О, сиңел кәшкә. Сәлам. Гариф, пляж калуыңа 10 ел тулу юбилей үткәргә җыенмыйсыңмы? Ай, ачытылышың бүген. Берәр күңелсезлек бармы әллә? Соң бит берәрсен төрмәгә утыртмаса, аның тормышында күңелсезлек башлана иш. Әти кайда? Күрше бүлмәдә. Корреспондентлар белән. Үләксәләрсез. Нигә? Үләксә халык. Юннәш эшләмисез, һаман фәлсәфә сатасыз. Сытыклар. Яшәү кеше юк сездә, шайтан алгыры. Менә. Бар, Гариф, тик синеке кебек үк түгел. Мин менә ничәмә ел, бер генә ялкымда ялтканым юк. Сезнең фәлсәфәләрегезгә вакытым юк минем. Әгәр син экспедиция начальнигына булсаң икән, шуның өстәвенә син райздров отдел, РНО, милиция, суд, синең прокуратураң азык сәүдәсе.
Сана бітірік түгіл. Сен бірінші амсынген станция. Ишітәбіз, абый. Сенің тұрыңда гүл газетлерден оқып барабыз, шулай бітілені. Қарар, абый, сен әлі мақсус пресс атташыңны бұлдырмадың ма? Анига, елімізге қазір ішілік кішілер мұна болай керек. Қазір біз бірінші скрипка, сіз түгіл. Ішіліклі кішілер керек, әміна дилетсылар керек мекен? Керек. Делистлар да керек. Менің үшін ол терминдардың ikisi de бір. Идеалистлар болса біз. Әкият оқып, көз яшып түгеміз, хин фильмдарын елайлы қарайбыз, кеуі шықмаған қыздар сыма гүл, яқшылық тұрында өлеміз. Әуізі біз сыңырна... Тоқтары, нәрсе етмекші боласың сен? Дүнияға айық ақыл білән қарарға, яштан өк үйренірге керек. Сен енді яшарға өк үйрете башладың мұны? Білгілі сенің карьерың бейіклігінен ұфықлар кеңірек ашыла. Әміна мен ғариф, яши білмейм. Яши білмейм. Иран? Әніңнен Иран. Сенен ме? Сенің әлі усал прокурорға әләккәнің жоқ. Поселогыңда телецентр үйіштірдің, тағын нәрседір үйіштірдің. Ақша түзу материаллары қоян аласың? Ақша? Қайын алам дейсің бі? Сұрау аларға көнеккен. Қаралы Лина, үйде де ол шундый ма? Хәтті йықлағанда да ма? İmansız, әнейсін де қызғанмас. Біздің енді 23 жыл әнейбіз жоқ. Ғарифның да, менім де. Рауил, мен бітсің айткен едім, бүгін керек ми? Әнеге, мына бүгін керек тәйінді ол. Senin zakonuna simim ma? Zakon harfine simim ma? Sen, қырған ағаш. Менің үшін генә түгел, сенің ішінде yazılған закон. Законға яушы жату жеңіл ол. Амин, нефет берем. Нефет ізлем қадірлем. Ішлем мен. Аңлайсың ма? Әтірі Закон біләңіне шекленмей. Озған келуіңді өзің өкбет. Үмітлі деп саналған майдандарының буш болып шығуын әйткен едің. Сен енді 3 жыл бойына бушқа жер бұраулайсың. Дәулет ақшасын юққа тұздырасыз. Нефт ізләп, юққа уақыт әрмедесіз деп қышқырған адамдарының ауызын тымаладым. Менің бір скважиным тәулігіне 240 тонн нефт бере. Нәрсе эшләгәнен білем мен. Ақша пайдалан дейсің бі? Қайда нәрсе ята шуны үзіме жеңім. Айдан айға планын артырып өтейм, миллионларға экономия асым. Шуңа күрә миңа бик күп нәрсе рөхсәт ителә туганым. Бик күп нәрсе. Менә мәсәлән, матч булыр алдыннан футбол кырын киптергә кирәк. Мин күккә вертолетны күтәреп, футбол мәйданын җилләтеп торгызам. Шуның өчен сәгатенә 1600 сум акча түлим. Аны чакта мин артыгын тотам. Төкергән. Тыйнак кылып кыланышлары шул төкерекне сөртеп торсыннар. Мин үземә кылачаларны төкергә дип туган. Як. Мин вакланмыйм. Мин беләм. Буравикларым өчен уздырылган бәйрәм. Мәсәлән, футбол буенча беренчелек финалы. Иртәгә үк уны белән кайта. Йөзе белән кайта. Мин тәвәккәллектән курыкмый, тәвәккәл таш яра. Ә сезнең кебек халыкны закон капчыкларын җинем сыймый. Уф, юбилей bu түгел ме? Яши біліп яшау керек, әлбәтте. Менә. Әйдәгез әле ишик. Әйдәгез, ишик. Ғариф, қыры хиссіз әдәмсін, Рауил. Селамысы. Кіші отырта сенің жаның кейіп құрын өткен. Вазифаңны сен намысына өтейсің, алған бұрышларын түгел уақытында түрейсің, түгел уақытында сұрайсың. Алайса мен сен айтайым, сенің кебек бик намыслы кіші янында стенаға ырға қойып болмай. Кімді болса біреу асылына шақ. Ихтиярсызы кішсізі асылына шақ. Әшунда сенен бірі кішілерге табылса, күсәк білән біріні башыңа арашақ та етешек. Намыслы болма, ақыллы бол дiyешек. Сөз бит, менің білән сенің турдағына түгел. Ай, ішмә
Düşersiz. Жиын мәгънәсез бәхәсәни. Yo'q. Men bir narsani bilaman. Ishlikli kishi turmushda har vaqt ko'p narsaga erishadi. Ishlikli bo'l yaxshi. Yalqovlik nasha. Әйдәне утыр. Менә малайларның бик кызыклы бәхәсләрен тыңлады. O'tir aka, o'tir. Арадам. Тизрәк барсы бетсен, барсы уссын, бу тантаналар. Ой. Пирогны карарга кирәк. Утыр. Ашарлар әле төртелмәс. Линочка, исәнме? Исәнмесез, әти. Тәбрик итәм, әти. Рәхмәт. Ай. Шиверләнәсең. Әти. Кил, син дә бер пәпитим сине дә. Чегүбәләк. Сакалың шәйше. Әтиләр шулай шәнчкеле булалар инде алар. Расылмы? Ярый. Димәк, бөтен семья җыелып бетте. Исән булдымы, Равил? Исәнме? Тәбрик итәм, әти. Тәбрик итәм. Зур рәхмәт. Саат ничә соң әле? Кунаклар килер вакыт җиткән ашыгыз. Әйе. Син нәрсә турсайдың әле, Равил? Prokuror bit. Meni tarbiyalab qatnashdi. Men andi tarbiyachilarni suvollab burishlab, kishig atraq ko'p chiqaram. Tuganlik haqqini ayindamayimni hurmat etib umrishlaydi. Ардым. Бик буталчык bir ish olib boram. 4 martaba sudda qaralib, 4 martaba to'xtatilgan ish. Men endi ул ishni olib boruvchi hozir 5-chi следователь. Kishi o'tiruv turida so'z bora. Я. Бу бик кызык. Үзен үзе үтерү турындагы эш. Тәмәке каясы. Сен әлбәттә җипнең өчен таптың инде шулай бит. Сен табасың инде. ГАИ начальнигы Барановның малайы малы калибрлы мылтыктан атып, Малы калибр нидан? ашыгыш ярдәм машинасы килеп җиткәнче хатын үзен үзе үтергән итеп күрсәтү өчен барысы да алдан эшләнеп куелган. Равил. Бу версиягә квалификациялы эксперт һәм оста тикшерүче тиз генә ышанып, эшне туктатканнар. 2 елдан соң шул ук кеше ау мылтыгыннан икенче хатынын да атып үтергән. Садист мәллә ул. Шуннан соң не булган? Беренче үтерүендә испат итеп буламы? Үзе әйттеме? Андыйларны расходка чыгарга кирәк. Канга кан, үлемгә үлем. Шуның белән эш биткән. Авай. Әйе. Беренче үтерүдә испат ителде әти. Яңа экспертиза испат итте. Шулай әти, бер нәрсәне дә яшереп булмый икән, бер нәрсә дә сез калмый икән, ничә ел үтсә дә. 3 23 Кемдер килде бугай, Рашида, карагыз әле. Әни үзем. Юк, мин үзем. Юк. Алай. Бик тә кызык. Шулай да һәр көнне тормышның әшәки белән генә очрашып тору күңелсез. Безнең нәселдә әлегә кадәр бер кайчан да детектив булганы юк иде. Син менә улым, минем юлдан китсәң, әйбәтрәк буласы икән. Сез бала чакта мин ул турыда уйлаган идем. Бергә эшләрбез дигән идем. Һәр кемнең үзенеке әти. Шул менә. Илешеңә күрә кебешең. Әткәй. Менә шул күн папкалар тау күк илгәнче яшис иде. Яшәп булыр микән? Әйдәгез, карыйгыз. Синең тавың аннан да бигрәк булыр. Әйдәгез, карыйгыз. Нәрсә залга син турда? Профессор М.И. Арстанов тарафыннан һәм аның кул астындагы хезмәткәрләр тарафыннан мөһим эшләр эшләнгән. Сезнең изегездә без гыйльми работниклар тираклыкның армитал эшләүнең үрнәген күрәбез. Без сезне тирән ихтирам итәбез, яратабыз, баһа бирәбез, сезне сизгер өлкән иптәшебез дип беләбез. Сез безне моны күрәсең, хатын-кыз язган. Тойгылары бик күп. Язу алымына караганда, гыйльми эш буенча урынбасарым язган.
хатын кыз хулуклырак ул. Әйттем, шундук белдем. Кара, әткәй кара. Бу папкам бит бераз кыршылган. Бер мәртәбә файдаланганда күрәсең моны. Әткәй, кара әле. Син ул хәшәрәтләрне. Остазларына 5 тәңкә җилләмәсеннәр. Карагыз. Шигырь тыңларга телисеңме? Нәрсә? Шигырь тыңларга телисеңме? Алар да әтигә багышланган. Ох. Син яздыңмы? Бәлки, истәл артында укырсың. Кунаклар җыелгач. Юк. Әнинең шигырьләре ул. Кайсы әнинеке? Безнең әнинеке. Равил, мөмкинме сине бер генә минутка? Ярый, сабыр ит соңыннан. Мәхәббәт турындагы шигырьләр. Әйбәт шигырьләр. Ләкин алар әдәби яктан Линага әллә ни тыелмадылар. Белмим тагын. Менә. Иртәләре нинди матур, таңнары нинди якты. Бу дөньяда син булганга күңелләрем канатлы. Заман шавы ишетелә, тирәкләр шыбырдаша. Рәхәт тә соң җир өстеннән атлаулары янәшә. Хәтереңдәме бу шигырьләр? Алар бит сиңа багышланган. Юк. Хәтерләмим. Бүген андый истәлекләрне кузгатуның сәбәбен аңламыйм. Урынсыз шаяру. Әни турындагы истәлек урынсыз буламы ни әти? Әти, син әни турында безгә бер кайчан да әйткәнең булмады. Сиңа һәм Гарифка күптән инде башка әни, ана булды. Әгәр дә инде сөйләшәсең, аңлашасың кирәк икән, рәхим ит, сөйләшербез, аңлашырбыз, хәзер түгел, бүген түгел. Бүген минем юбилеем, туган көнем. Нәрсә, үзеңчә бүләк китерүеңме инде миңа? Син безнең өчен һәр вакытта да үрнәк булып килдең, әти. Син минем идеалым идең. Мансур! Аркадий Семенович килде. Маршал! Хәзер. Шагымны да аңламадым. Бу синең әниеңнең шигырьләреме? Монда тагын нәрсәләрдер бар, тик бик кыскалар. Сиңа ошадым. Кайдан алдың син аларны? Бу дәфтәр 23 ел буена архивта әнинең үлем уңае белән башланган җинаять эше эчендә яткан. Бу аның үзен үзе үтерү турындагы эш. Ничек? Үзен үзе үтерү турындагы эш. Безнең иске квартирада булган хәл. Хәзер менә син яшәгән квартирада. Зур бүлмә, тәрәзә буенда өстәл. Ул чагында да диван торган. Әнә шунда идәннән 137 сантиметр биеклектә мөгаен стенада пуля тишкән эз калгандыр. Билгеле штукатурка һәм буяу астында. Тукта. Үзен үтерү. Нинди? Үзен үтерү. Нигә син казынасың? Казынмыйм. Бүген кулыма китереп тоттырдылар. Гыйбрәт өчен дип, ширак рәвештә. Нигә син казынасың дим? Кылган гамәлең өчен җавап бирерсең. Бабай да бит үлемен Коръән белән чакырып китергән. Менә иртәдән бирле күңелем сизде. Ниндидер бер күңелсезлек булырга тиеш иде. Ярый, мин киттем. Кая? Син кая? Ничек? Мин бүген дежур торам. Шәһәр буенча дежур прокуратурада. Син дежурлыкны бераз белән алмаша алмыйдыңмы? Алмыйдым. Бүген? Ярар. Без бу әңгәмәне дәвам итәрбез әле. Сез Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлар башкаруында драматург Диас Валиевның «Намус хөкеме» дигән әсәре буенча куелган спектакленең беренче өлешен тыңладыгыз. Аның икенче өлеше иртәгә 15 сәгать 10 минутта яңгыраячак. Казан сөйли. 15 сәгать 10 минут.
Театр микрофон алдында деген циклдан әдәби драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артистлары башкаруында драматург Диас Валиевның «Намус хөкеме» дигән әсәре буенча куелган спектакльнең икенче өлешен тыңларга тәкъдим итәбез. Хәтереңдәме? Әни үлгән җайны без авылда яшәдек. Безне шунда җибәрделәр. Аннары без шәһәргә кайткач безгә әйттеләр, әниегез командировкада диделәр. Әни командировкада бик озак торды. Әллә ничә ай. Аннары безгә әйттеләр, ул үлде диделәр. Аннары берничә айдан соң безнең өйдә Рәшидә апай пайда булды. Аннары без аны әни дип әйтә башладык. Наилә туды. Аннары әтинең бик тиз карьерасы башланды. Мин бүген шәһәр буенча дежур торам. Мин сине тәбрик итәргә дип кенә килдем. Тәбрик итәм. Рәхмәт. Рәхмәт улым. Не хәлипнә кирәк. Дежур инде. Хәерле булсын. Ярый. Ә сез күңел ачыгыз. Балалар, кунаклар җыелып бетте. Теге бүлмәгә өстәлгә рәхим итегез. Әйе шул. Әйдәгез. Әйдә бай. Әйдәгез балалар. Лиля. Рауль. Рауль! Син кылган гамәлләрең өчен җавап бирерсең. Минем ошыклыйсы нәрсәләр бар. Нәрсә, ошыклыйсы? Мин хәзер прокуратурага барам. Анда минем ирле-ваклы счетларым, кыргыч мазарларым бар. Ә безнең иске квартирада пулит ишкән стенада уларны актарырга, археологик мавыгуларны искә төшерергә кирәк. Наиләнең режим килә. Без аныңга ике вакыт торырбыз. Нигә эшлисең син аларны? Башына бер җүнсезлек кире утырдымы чыгарып булмый. Иртәгә ул эшне кире тапшыр. Кагылмасын аңа тимә. Үткәннәргә кагылырга ярамый. Ул безнеке түгел, аларны каңлыйсыңмы? Кагылма дим. Булдыра алмыйм аңа син Линка. Хәзер мин следователь түгел, ананың улы гына. Сүз бит минем әни турында бара. Ну, белергә тиешме мин аны, юкмы? Ул көнне аңа ни булганны мин белергә тиешме, юкмы? Аңа син. Мин бүтәнчә булдыра алмыйм, Линка. Соң, әнигә аңа үзен үтерергә кирәк булган. Ике сабый кала, сез бит бала гына булгансыз. Үзен үзе үтерү дисеңме? Мин әле шикләнәм. Монда нәрсәдер бар. Нәрсә? Ничек син шулай уйлый аласың? Аңламыйм ничек? Шикләнүчән булып киттең син һәр кемнән шикләнәсең. Узакламый син мине дә нәрсәдә булса да гаепли башларсың. Минем әле юкка бер кешене дә гаепләгәнем булмады, Лина. Һәр көн тормыш төбендәге халык белән ишетәсең дә хәзер сиңа бар да шулай кебек тоела. Син мугаен авырудыр. Әйе, син авыру кеше. Лина. Ярый. Сез монда калыгыз. Күңел ачыгыз. Ә мин киттем.
Это наша роль, да наша роль. Не может без охранников король, когда идем дрожит кругом земля. Всегда мы подле короля. Xayrli kech Rustam Ahmedovich. Keladi, o'tiradi. Min multfilm bora. Qo'lma. Tovushimni azaytaymi? Yo'q, azayt. Yugurib kelib jetding, ha? Tizbonlaring dirildab tura. Amin. Televizor qarshida yolg'izimni rюмка tutib o'tirarman degan edim. Mana konyak bilan biroz ko'ngil ochirg'a deb kelgan edim. Shusha chaqishka bilanmi? Yo'q, yortisida bor. Yarey, bo'lay bir chulib yuruving nashar tugil. So'ndan mening qadrimni nig'rab bilirsin. O'tiraysan. Ish o'rnida ko'tarmoqchi bo'lganlar edi. Endi hozir ishni ikkinchi yoqqa burib jibarsalar, borda bitdi. Ish bilan sovg'ulashirga to'g'ri kelashak. Dissertatsiya yoza boshlagan edim. Kandidatlikka 2 imtihon topshirdim. Hozir borsida jibrildi. Jibib tashding. Bilmim, ko'rmim, eshitmim deyarga kerak edi. Narsasi? Yo'q, men shu javoblarni. Sening ishing ne bo'lsa men tirishib ta yurmas edim. Singlim Roza qizg'anish, u bigizgaladi. Xato bo'lgan. G'oddiy bir xato. Narsa men bir xotam uchun umr bo'yi javob berga tegishmali. Agarda u rizo bo'lmasa, bo'lar. Bo'lni hali yo'q, yumsharar, ipak kebek bo'lar. So'z munda otasi to'rinda bor. Bugungi gazetani ko'rdingmi? Nechik ko'plarga shiyalar o'zin. Qiziq kelib chiqar ekanligi. Shunday tantana mezgilindagilar tegining eski ishi qolib chiqar. Donning eng yuqori bosqichina minganda tabriklar, qutlovlar yog'ganda. Albatta, bir nida isbot etib bo'lmaydi. Vaqt bek ko'p o'tgan. Lakin xalq orasida so'z taralu, shov-shuv, g'aybat. Sening o'zingga silashib qarar qaydaning bilan. Aniga oshig'irga oshig'i o'l burcha tutqandagina kelisha. Qarmoqni batsin, qarmoqni o'tkinligin sissin tigi, ongina kelsin. Nechikgina to'lab bitira olursan ekan, ha? Rustam Ahmedovich, biz Roza bilan narsasi. Qardosh bo'laroq men sizdan bir nida olmam. Lakin bu ishga beyli kishilar bir singina tugil bit. Ekspert Tega ahmoq qiyofatli Google tibi. Operativ bo'likdagi tigi o'rinbosar. Ular borisida oq shatra. Borisining da ovuzlari ilamsiz zo'r. Ayda. Ko'tardik. Arslonovlar semiyasi sog'lig'ina. Eson sog' qutulur uchun. Qutulasin. Rizq qadrini bilmay turgan bende. Eson sog' qutulsak qilmaydi endi. Qutulasin. Qutulurlik bo'lmasa men basharanib turmayman. Barisida g'ayibli, barisida kompromisga boradi. Bunda men seni qardosh bo'laroq yo'qlab qolganligini aytdim. Mening ishim bunda bilasizmi? Boshqa yog'i bor. Bunda bilasizmi? Seni qardosh bo'laroq yo'qlab qoluv ham komission haqi degan bo'lib boshqalardan oqsha ayru yog'ida tugil. Bunda g'oyi bir qiziqsinuv boradi. Kim aytmıştı? San'atcha qiziqsinuv. Kishining qo'yrug'i pishgan mashi kabi tizbis kelib yugurganalib yuruvin qarov. O'zi bir baxt. Rustam Ahmedovich. Eson sog' qutulishini. Yo'q.
Мен бит шамалап қына ішем. Саулығым бик қадірлі менім. Әйді, ішің оңышлы шықсын үшін Арыслановлар саулығына өзіңгіне көтерінді. Кеңгіз. Я, әйтінді, кемінде ұнытылып біткен ескі ішіні яңада қозғатырға тіләсін. Айда, бұрып дейбар әлі. Арсланов Мансур Исмағилович 16 сентябрьда берген көрсетмесі. Ол күнні мен түнгі сағат 2-лерде қайттым. Айы, 2-лерде. Ларис үйдейді. Қараңғы шырайлы, сөзсіз. Дұрысырағы өз-өзіне бетленген еді. Керосинкада чай ұлттым, шешілдім. Бек бір құбылғанға орнымын еденге жайдым. Соңынан кроватқа көшіп яттым. Yok, кинәт қолым ауыртқанға уянып кеттім. Мылтық шартлағанын ешітмәдім да мен. Ауыртуыны ғана сездім. Қолым білән желкәмді қапладым. Қол башымнан қан ағайды. Сол шағында қаршымда қолына мылтық тұтқан қатынымны көрдім. Тоқта, сен не ішлейсің? Деп қышқырдым. Ол жауап бермеді. Мен тезгіне 2-ші бөлмеге ташландым. Тағын мылтық дауышы мені құтыш-құш қорқу билеп алды. Кері үйгіріп кіргенде Лариса еденде ятайды енді. Нешік? Ол шағында балаларым қайда еді дейсіз ме? Балаларым ол шағында ауылға ялға кеткендер еді. Айы ялға. Олар да тезгіне өз бөлмесінен әті үйгіріп шықты. Аның артынан асырау қатын. Біз енді Ларисаны өлген деп біліп, тезгіне ашығыш ярдам сұрап, шалтырата башладық. Аннары Ларисаның исән екендігін білгәш, мен профессор Лапшинға шалтыраттым. Аның өзінің бізге да операция сауын өтіндім. Неше деп? Қатыным не үшін өзі өтірді, нендей сәбәп бар дейсіз ме? Білмеймін. Bir nendile sebep yok. Ani için beni attı. Aramızda zıştılar. Ukka kıbık, günneş u kıbık nerseler bir kaşanda bulmadı. Belkim ol ətisinin ulundan soң. Şul günlerdəgine anın ətisi kinət infarkttan ölüp gitti. Larisa'nı pek ağır geçirdi. Yok, büten sebep bulmadı. Bir nindi de büten sebep bulmadı. Медсестра Иванова Валентина Сергеевнаның күрсәтмәләре.
Операция стәліне кір алдынан мен аңардан сәбәбі нәрсе, сізні кім яралады деп сұрадым. Ол бір нәрсе турында да сұрашмағыз деді. Бірнеше минуттан мен тағын, сіз бит шунды яш, шибәр, ирегіз білән нашар тұрдығызмы дедім. Ол ұзақ қына жауап бермей тұрғаннан соң ауыр етіп күрсінді де, нешік яшәгәнемне өзім генә беләм деді. Аннан соң тағын дәшмәді. Соңыннан бір нәрсе турында да сұрашмағыз, тынычлап үләргә ирек бирегез. Балаларым булса да, бу хәлләрдән соң яшәргә теләмим дип кырт кисте. Мин аның нәрсәдер яшергәнен тиеп яңадан сорадым. Сезгә ирегез хыянат иттеме? Сез начар яшәдегезме? Ул җавап кайтармады. Аннан соң кичкә генә сулу алды да, ул миңа түгел, үзенә үзе хыянат итте диде. Аннан соң мин аны яратадыр идем, бик ярата идем дип истәде. Мин нәрсә булды соң, ни булды дидем. Ул минем кулымны каты кысты да, берничә көннән кичә улымның туган көне диде. Мин аның иренә күрсәтеп, сезне ул яраладымы дип сорадым. Ул мин инде берәүне дә гаепләргә теләмим, бер нәрсә турында да сорашмагыз. Балаларым кызганыч, тынычлап үләргә ирек бирегез диде. Шул вакытта хирург кирде. Ул аңа: "Сез инде соңга калдыгыз, сез инде бер нәрсә белән дә ярдәм итә алмыйсыз. Иремне карагыз, зинһар аны карагыз, аның кулына нидер булган" диде. Шуннан инде ул бер сүз әйтә алмады. Мин аның сабырлыгы, үлем алдыннан үз-үзен тотышы, сирәге чыри торган гүзәллеге таң калдырды. Ул миңа түгел, үзенә үзе хыянат итте. Үзенә үзе хыянат итте. Ни булды икән ул чакта? Әйтик, үтергәннәр ди. Шуннан соң нәрсә булган? Оннары нәрсә килеп чыккан? Нәрсә? Хайырлы көн. Сезгә ни булды, Равил Мансурович? Сез икән, исәмсез, Иван Кузьмич, исәмсез. Ни булды сезгә? Японнар әйтмешли, йөзегезне югалткансыз. Ничек? Ордым, төне буе йокламадым, ордым. Атиң юбилейндамы? Чудаксың. Үзең юбилейда булгансың, үзең бер тамчы да рак эчмәгәнсең. Сез моны каян беләсез, Иван Кузьмич? Тәҗрибә. Иван Кузьмич, менә сез йөзеңне югалткансың дидегез. Сезнең үзегезнең кайчанда булса, йөзегезне югалткан чакларыгыз булдымы? Ул турыда, Равил Мансурович, күңел ачып утырганда сөйләшергә кирәк. Әйе. Ярый, борчылма. Барыбыз да арыйбыз. Я, ничек? Барамы? Рәт чыгарлык? Әйе. Мин хәзер беренче следователь Разумовскийдан сорап алам. Ана, килегез әле. Алдаштыра, гылдаштыра, карап торучы итканыш. Менә моннан 3 көн элекке милиция начальнигы Антошкиннан сорап алдым. Пыр тузып чыгып китте. Каядыр югардагы берәүгә жалоба бирергә, мине эшемнән алдырырга вәгъдә итте. Белеп торыгыз. Шалтыратып әйттеләр инде. 171 статья буенча җавапка тарттырырга уйлыйм. Барсында. Экспертны ялган нәтиҗә биргән өчен. Нәрсә дип шалтыраталарсың? Равил чамадан тыш хата кылана. Гади бер хата булган җирдән җинаять эзли, юристларны намуссызлыкта гаепләп маташа диләр. Демагоглар һәр чакта да җитәрлек булды ул. Антошкинның күрәсең элемтәләре зур. Әдәпле генә шалтыратучылар да, дөрес факланучылар да булды. Без, юристлар, Иван Кузьмич, әшәкелекнең төрлесен күрәбез. Ләкин үзебезнең арада үләк сәяси килсә,
Тизрәк барып, чистарнасы килә. Соң мунчаға барып шабынып қойды. Мен бит Иван Кузьмич, bu орынға ябышып ятмайм. Мен өзім ышанам. Мен де сиңа ышанам. Біз барыбыз да сиңа ышанабыз. Закон бойынша тиішлісін ішле. Мен ішлей башлағанда замана бик ауыр иде. Әмма йөзләрен юалтмаган кешеләр ул чакта да бар иде. Бер нинди шартлар да аларны гадил булудан туктата алмады. Бит үзеңә ышануына җитми. Ышанган эшеңә турлыклы да булырга кирәк. Ул җиңел эш түгел. Бик авыр ул кайчакта. Бу сиңа тапшырылган эш бик катлаулы эш. Мин аны юкка гына сиңа тапшырмадым. Антошкин, Разумовскийлар күпне күргән карт бүреләр. Син аларның тынычлыгын буздың. Карьераларына атылып төштең. Хәзер алардан барсын да көтәргә мөмкин. Әзер бул. Шалтыратулар, әйдә, шалтырата бирсеннәр. Тирес именә кагылсаң, иш чыкмый калмый. Ничәмә еллар тикшерү эш алып барыла. Ялганны фаш итүдән куркып, кайберәүләр намысларын сатканнар. Дәрәҗәләрен саклыйлар имеш. Андыйларны безнең системадан гомумән сибереп түгәргә кирәк. Менә испат ит шуны. Мин сине рәнҗеттермәм. Әмма кисәтеп куям. Ашык-пышык эш итәргә ярамый. Комачауламадыңмы? Иван Кузьмич, мин bundan 3 günlük тәмәке тартуымны ташладым. Тәмәке сатып алмыйм, тартмыйча да тора алмыйм. Мына теләнергә туры килә. Шириндер абый, бик күп теләнүем өчен ачуланма. Ул мине, Иван Кузьмич, сигарет белән тәэмин итеп тора. Ярый. Бик күп сөйләнәсең. Рәхим ит. Равил, сөйлән мин нишлисең, мин ялгыз бит, иемдә дә, монда да кәгазьләр арасында бер үзем утырам. Ялгызлыктан сөйләнү генә түгел, бөтенләй акылдан шашарга мөмкин. Бит син, Рустам Ахметович, бирегә тәмәке сорар өчен генә кермәдең. Сиңа әйтеп торам бит. Миңа бер үземә генә күңелсез, бераз сөйләшеп утырырга, күңел ачарга дип кирдем инде. Ярый, сау бул. Күрсәгез. Синде үзеңә шык Рустам Ахметович бетерәсе эшләр бар. Шул, Равил. Равил, мин теге гыйбрәт өчен дип биргән эш турында белергә теләгән идем. Ни өчендер ул эш сине бик кызыксындыра башлады, Рустам Ахметович? Кызыксындыра. Бик кызыксындыра шул, Равил. Мин үземдә шушындый шымчы сәләте барлыгын сизәм. Миннән дагый бер шымчы чыгар иде дим. Үземдә тикшерү сәләте барлыгын тоям. Ләкин мин үземнең ул сәләтемнән файдалана белмәдем. Шул кәгазьләр арасында чуалучы гади бер архиварист булып калдым. Минем уйлавымча, Равил, Арсланов кеше үтерүче. Ничек? Туктале. Синең фамилияң да бит Арсланов. Булай булгач инде ул кеше синең адашың була. Чыннан да. Рустам Ахметович, утырыгыз әле. Утырыгыз әле, Рустам Ахметович. Вакыйга 48-нче елда булган. Тәҗрибәле тикшерү кадрлары булмаган, күбесе фронтта кырылып биткән. Стенада бер тишек, мәйет тәнендә икенче тишек күргәннәр дә хатын үзен үзе аткан дигән фикергә килгәннәр. Җитмәсә хатын үзе дә үләр алдыннан бер нәрсә дә әйтмәгән. Соң дөньяда 2 баласы кала торып, нәрсә әйтсен ул бичара? Ул балаларның исемләре менә бу делода бар. Равил, ул балалар үскәннәрдер инде хәзер, зурлардыр, Бу вакыйганы бөтенләй онытканнардыр инде алар. Шулай түгелме, Равил? Гыйбрәт бит бу. Бик зур гыйбрәтле хәл. Гыйбрәтле хәл, Рустам Ахметович, бик тә гыйбрәтле. Равил, менә син генә миңа шундый һәйбәт җылы сүз әйтәсең. Беләсеңме, Равил, минем тормышым кызыксыз булды. Кешегә нәрсә кирәк? Айрым бүлмәдә бер телем икмәкме? Юк. Кешегә стенасының тишек булуы, әнә шул тишектән җилереп торуы кирәк. Менә ул вакытта инде ул ачулана, ул инде сүгенә башлый. Кайчагында мин галошымны яки уюк башымны югалтсам сөенәм, чөнки миңа эзләргә туры килә.
Хәзер мин менә бу гыйбрәт өчен дип бирелгән эш турында уйлыйм. Көн-төн шул уйлап чыгам. Нәрсә турында уйлыйсың соң? Мин үземнең дустым әйткән сүзләр турында уйлыйм. Теге бүреген югалткан кешенең сүзләре турында уйлыйм. Әле күптән түгел генә мин аны очраттым. Очраклы рәвештә генә шулай туры килде. Әйбәтләп кенә аның белән сөйләштем. Ул миңа бик кызыклы нәрсәләр сөйләде, Равил. Дөресен генә әйтсәм, бу делода аның да исеме бар. Кем соң ул? Гайшин. Гайшин? Гайшин. Гайшин. Ягъни илекке күрше. Шул үзе инде. Кайда яши ул? Соң инде шул һаман ул үзенең элекке урынында инде. Хәзер язып Кымасты урамы, 5-нче йорт, 13-нче фатир. 13-нче фатир. Әйбәт кеше ул, Равил. Тик эчкегә сабышты. Шул менә минем кебек бәхтен таба алмаган бер кеше инде. Соң ул шул бәхтен таба алмаган кеше нәрсәләр сөйләде инде? Ул булай әллә ни әйтми ул. Менә бу делода кеше турында. Хатын үзен үзе үтерде дип инсценировка ясаучы кеше турында үзенең кайбер уйларын әйтте. Дөрес, булар әле коры сүз генә, аның бер нинди дә төпле дәлилләре юк. Кыскарак, мәсьәләгә якынрак килсәгез иде. Рөстәм Әхмәтович, кыскарак. Кызыксындың, Равил. Мин бу эш сине кызыксындырыр дип уйлаганда идем. Эш булай. Әлеге бүреген урлаткан кеше белән синең адашың үзара дус булганнар. Дусын дус, ләкин араларында нидер бар. Алар зур бер галимгә бергәләп аспирант булып йөргәннәр. Зур галим дигәнебез инде биолог булган. Генетика белән шөгыльләнгән. Генетика бит ул. Хәзер генә генетика. 48-нче елны ул бит сафсата иде. Хәтерлисеңме? Bütün Союз авыл хуҗалыгы гыйльми сессиясында ул генетикларның кирәкләрен бирделәр. Әлеге шул зур галимнең дә башыннан сыйпамаганнар. Луковскийны әйтәсездер? Белмим инде, Луковский. Ансын әйтә алмыйм. Менә монда кайткач, ул инде әллә гыйльми советта диде инде, әллә гомуми җыелышта бик каты обструкция эләккән. Синең адашың аңа каршы бик усал чыгыш ясаган. Яраткан шәкерте бит үзе. Бердән бер кызына өйләнгән сөекле кияүне, принципиаллык күрсәткән, шуның белән ул көчле дә булган. Галим инде билгеле, моны күтәрә алмый инфаркттан үлеп китә. Бик күп кенә басылмаган хезмәтләре торып кала моның. Минем дустым әйтә, ул хезмәтләр төпле итеп язылганнар иде, янда бик зур яңа идеялар бар иде ди. Соң бу вакыйга бит инде галимнең кызы күз алдында була. Булар семьяларында бик каты җанҗал куба. Шуннан инде хатынның үтерелү вакыйгасы. Синең адашың заманалар үзгәргәч, генетиканы фән итеп таный башлагач, бабасының хезмәтләренә нигезләнеп, бик тиз арада зур гыйльми карьерага ирешкән. Кылда кыймылдатмыйча бит, барысында бабасы язып калдырган булган. Алай. Равил, бәлки бу сүзләр ялгандыр. Соң нигә димә? Синең адашың зур галим кеше. Бу бит бер нинди гыйльми карьерага ирешә алмаган кеше, бәлки ул көнчелектән генә сөйли торгандыр. Әдәпле кыланасың. Рөстәм Әхмәтович, бик тә әдәпле. Син мине сиздермичә генә әтиемнең исеме белән яраламакчы буласыңмы? Әти ничек әти, ул ничек? Соң бит, адаш дигәнең ул бит минем әтием Арсланов, Мансур Арсланов. Равил Мансурович, мин бит моны белмәдем. Гафу ит мине, мин бит моны белмәдем, Равил. Мин бер нәрсәгә төшенә алмыйм, Рөстәм Әхмәтович. Син соң нәрсә телисең? Сиңа нәрсә кирәк? Равил, нәрсә телисең? Миңа нәрсә кирәк? Хәзер инде мин үземнең бу эшне сиңа күрсәтүемә үкенә дә башладым. Миңа нәрсә кирәк имеш? Яратам бит мин сине, Равил. Үземнең туган улым кебек яратам. Мин синең күңелең сафлыгы өчен яратам, гаделлегең өчен яратам.
Әтейін қызғаныш. Нигіне деме, зор дәрежеге ерішкен ғалим кіші. Кешегіне юбилейі болды, бүгін міне шушынды хал. Меңа бар қызда қызғаныш. Әлі міне, сеңілімнің де башына қайғы түшті. Тіге Разумовскийға, следовательға шыққан сеңілім Росы турындайды. Разумовскийға? Міне шул келді де жылы бет меңа. Равилді менің иремні түрмеге отыртады. Соң жүлер мен айтам. Сен Равилні білмейсің. Ол изге күңілі кіші. Ол бек ғаділ кіші. Ол бұл ішінің ұшына шығар мен айтам. Сен тыныш бұл деп тігіні қайтарып жібердім. Ғымумен, мен кішілеріні қызғанам. Әлі енді, өзім шондай бақытсыз болғанға, ғымумен оларға қарата, шондай көңілімді әлі енді емшақлық сеземін. Ярдәм етесі келе шул халыққа. Міне қазір ешмасам, не тілегенің ашықланды. Қызықлы сөйлешу бұл, Рүстем Ахметович. Тек күтілмеген шерек сөйлешу. Шулайда мен нәрседір сезінейдім. Бүтін вақылықлар білән түгіл белгілі. Соң сен шушы қызғанған кішілеріңе нешік етіп, ярдәм етерге ойлайсың. Іш бұлай, Равил. Әліге ғибрет үшін деп берген іш турында сенің білән менен башқа бір кімді білмей. Аны бітенде мұннан бек көп жыллар елек юқ етерге мүмкін еді. Спис айтып юққа шығармақшылар еді. Міне шул вақытта енді сен біздің прокуратураға ішке келіп кіргәш, мен аны алып салып қойған едім. Қай бір кіші Равил маркалар жия. Әмин міне кіші сірлерінен коллекция жинайым. Кіші сірі, Равил, ол қибатлы капитал. Аның тілесе қой вақытта керек болуы мүмкін. Мына шол, қазір біз сенің білән икәуләп, рәтлі учреждениедағы шекілі, бұл сірлерінің барысында әйбәтләп списать едәбіз, тіркейбіз, шуннан соң аны яндырып, сенің көз алдында юққа шығарабыз. Шунда енді бір юлы менің киявім Разумовскийның сірлерінде юққа шығарыбыз. Ненде сір болсын енді? Ол бет енді усал ой білән түгел. Сенің енді тәжірибе бар? Нәрсе турында? Коллекция жинау бойынша. Бар, тәжірибе бар. Қорықмайсың да қатта. Сен бұларны миңа тақдим етерге қорықмайсың да, міне нәрседе хикмет. Нәрседен қорқайым? Магнитофон құрып қоймағансыңдырла? Магнитофоным жоқ. Сың солай болғаш неден қорқайым мен? Демек, кіші күнағынан коллекция жинайсың. Қабахатлік, қиянат, кішісінен әлек, айрым сөздеріні тіркеп барасың. Кім білән ішлейсің, кім білән яшайсың, олар үстінен материал жинайсың. Керегі шығар деп ойлайсың ма? Марқы жию шекілігіне бет бұл. Мұнда бет мауғуғына керек. Әгер сен мауып кетсең, сен де бет менің кіме ұғына қабатасың. Мауғырғағына керек. Әлік сен не білән шығылләндің? Тәге елларны не білән шығылләндің? Равил, қышымаған жеріне қашып вақыт өткергенше, әтейін турында ойлар едің, сыңға қалмас бұрын. Әтейін ойлем мен, аны гіл ойлем. Шығып кет мұннан қашалат. Һәм икенше минем кабинет қапырныңны тығасы болма. Ярып шығарырмын. Кірше бар деп татырмам. Шығып кет. Қибатқа шәрбет болсың, Равил. Қибатқа. Равил, мен сенің білән кішілерче, дусларча сөйләшмәкші едім. Бұлай болғаш енді бейғайбә. Қибат түләрге туры келер мұның үшін, Равил. Меңа бұлай да қибатқа түшті енді ол. Мұннан да қибат болуға мүмкін түгіл.
тұрам. Оның bulmауы бигрәк тә яхшы. Кирәге бар иде, аңлашулар, җан газаплары, артык сүзләр. Командировкага китәмни. Эшенә шалтыраткан идем, юк. Командировкага? Мин китәм. Мин узакка. Кичә кичсездә ялгызымны ташлап китте. Төне буе каядыр булганып йөрде. Иртәнге 6-да гына кайтты. Мин җүләр шәһәр битереп чабып кайттым. Аны шатландырырга теләдем. Мине берәрсе сугып үтергән булса. Рауль бездә булган. Женя белән Сина чыкканнар, ниндидер пишмаклар үлчәгәннәр. Лина, мин аның белән хәзер үк сөйләшергә кирәк. Мине хәзер ул кызыксындырмый. Мин китәм. Китәсең? Бу ни дигән яңалык? Яңалыклар бездә көн сайын. Яңадан следовательгә кияүгә чыксаммы? Ул бит сине ярата. Син дә аны яратасың. Кияүгә чыгар алдыннан көтә-көтә саргаеп беттең ич. Көтеп саргап калдым. Нинди мәхәббәт ди ул? Барылганы 3 комбинация. Юк, берни алырга мөмкин түгел. Менә бу шитлек. Квартир менә бу. Башкаларны 2 бүлмәле, 3 бүлмәле. Кичә әтигә юбилейга бардык. Нәрсә алырга икән уйлап башлаттым. Җитмәсә кемнән нәҗәткә акча алыйм дип атнап буе кайгырып йөрдем. Лина, сез бит икәү, икегез дә эшлисез. Икебез дә тәмле тамак. Тамакка тыгып бетерәбез. Мине мәнемә ярдәм итәргә кирәкме? Җитмәсә әле чүпрәк баш дип атады. Кичә сезнең әтигез алтын йөзек бүләк итте. 3 бүлмәле квартира алырга акча бирме диде. Мин шәһәр битереп чабып кайттым. Ул мине чүпрәк баш дип атады. İmansız, idealist. Ярый. Ярай, мин чүпрәк баш икән, миннән башкагында яшәп карасын. Карарбыз аны ул туры пышмаклары кайда илтеп чыгарыр. Мин әле яшь, кастрюль сумка күтәреп, күлмәк штан юып йөргән генә яраклы түгел әле мин. Ә бит синең чынлап та чүпрәк баш. Семьябызда бәхетсезлек. Ә син 3 бүлмәле квартира алтын йөзек кызыксындырамы? Нәрсә? Бәхетсезлектән файдаланып тормышыңны җайлап калмакчы буласыңмы? Безнең бөтен семья безнең җимерелүе мөмкин. Әйе, сез генә әйбәт, сез генә матур, сез генә әйбәт. Ә минем яшисем килә. Кеше төсле яшисем килә, аңлыйсыңмы? Әнә ул законнарын, кодексларын кочаклап йокласын. Барыбер ул, барыбер. Теләгенә ирешмәячәк. Сукыру, тормышны аңламый. Әйберләреңне җыешырга булышыйммы? Син әле мине үз квартирамнан куып чыгармакчы буласыңмы? Син нәрсә? Әйберләремне җыйнаштырмакчы буласыңмы? Булыша күр, булаш. Мин җүләр. Үзем китергә чамалап торам. Бу квартираны безнең икебезгә бирделәр, икебезгә аңа гына түгел. Бүген үк чыгып китсен. Ул барыбер тормышны аңламый. Сукыр ул. Мин аңа безнең балабыз булачагы хакында да әйтмәдем дә. Ничек? Иртәнге талаштан соң ул үзе дә кайтмаска уйласа. Эх, син Линк. Кайтмаса. Нәйлә! Син Гариф. Ниләр булыр икән? Ниләр булыр икән? Әти өйдәме? Йөрәге шәнчеп тора, хәле начар. Өйдәме, юкмы дип сорыйм. Юк дим, юк. Нәрсә?
bir narsa-da. G'arib, agarda durust bo'lsa, rol topganlar borasida durust bo'lib chiqsa, Durustmi tug'ilmi ekanini sen o'zing barimizdan da ko'rak bilasan. men Sen. men sen narsa bilan student edim, o'qitishimga g'oshiq bo'ldim. Bir mingina tugul. Bizni kursda butun qizlar ona g'oshiqi. U mening ortdan yuriy boshladi. Hozir men anglayman. Anga so'rov kerak bo'lgan. Turliqli xizmatchi. Ay, siz bitik bola. Yuvarg'a o'tiklarga osh pishirga kerak edi. Men hatto o'quvimni da bitira olmadim. G'imirim uzdi. Yo'q. Men alida yoratam tegizni. Lekin men tunlar bo'yi yilab shig'aydim. O'ltishimda ilk xotinning ismini aytaydi. Men onasining anigizni unutolmay deb yig'laydim. To'xta. Balki tegizni nomusi burishgandir. Anigizning shovlasi uning yoniga kelgandir, a? G'arib. Sen shunday tanishmi? Aning. Bizning ayibimiz sen bizni tarbiyalading. Yo'q. Men seni tarbiyalamadim. Seni atayim tarbiyaladi. Ro'yilni balki menda. Men ona bo'larga tirishdim. Sizning anigiz bo'larga. Shulaydir. Xatirlali. Sen necha topqir menim ani tugilma bosim yosib aytirgan matashdim. Necha Yari. Bular barsiz ma'nasiz bahas. Ya. Siz borig'izda o'sdingiz. Borig'izda turmushda narsagadir erishdingiz. Sen otoqli kishi bo'lding. Sening to'rida gazetalarda, jurnallarda yozalar. Noila o'qituvchi, irayda, rolning dashida avtoriteti zo'r. Eng og'ir ishlarni onga topshiralar. Borisida shunday bat edi. Ular tegizning yubileyi, u qutlov adreslarini, u kelgan bo'laklarni qo'yarga bilgani yo'q. Borisida shunday bat edi. Boqdim esa, borisida qimtov ekan. Kichkinagina bir itargish, o'tgan turmush borisida mashinaga sotib ketdi. Qo'rqirday birgina yo'q. Vaqt ya ko'ngilsizlikna. Qarali. Sening de bugun tiling ochildi. Hamon falsafa sotasan. Ay, sen bit menim istalgan narsa ketirganimni, yo'g'on pishirganimni ko'rding. Yo'q, men ranjimayman. O'zim g'ayibli. O'zim. Vaqtiya ko'ngilsizlik desang, a? Vaqtiya ko'ngilsizlik. Yari. Status quo'ni bilan o'ynab zalg'ani yo'q. Nima status quo? Atining ismini shaynerga yurib bilmaslar. Ular taqli ehtiromli kishi. Ay. Bizning sening mening biluvim bir nida tugilmini. Biz narsagina bilamiz. Sen mana isbotlarga kerak. 20 yildan so'ng. Bular bit imish-mimish. Andi imish-mimishdan sirtin rasnlarga bular. Birakda sirtin Равильник yumshoq bo'lsa. Kстати, ana şantajlılar sotib olmoqchi bo'lalar. Sotib olmoqchi bo'lalar? U bir ko'gar bitgan ishni tekshira.
нендір экспертіні, следовательні жауапқа тартмақшы бұла. Аның дәртін сүрілдірір үшін әне уақиғасын кетіріп тыққаннар. Ауыл хайван жемге қапмай. Балаша кібік принципиал болып плана. Неге олай дұрыс айтып айтасың? Яллам. Ройының халі бет бар бізден да ауыррақ. Оның хамат егізмен. Ғариф. Негіне болмасын туғаннар болып қалырға бағда бер. Сіз бит туғаннар бір елғылар дерлік. Яныңда кімніңдір елі ерәген тұйырағат. Ол бит сенің туған абыяң. Сен әне шибіш анасы кібік. Сен шибірлерінің исен сау қалуын, яныңда бұдай шиплеуін тілейсің. Ғариф. Алай болмай о. Біз енді бұй жеткен кішілер. Тұрмыш ол кебітке шығып кірміне түгіл. Ішлеген ішлерің үшін әркімізі жауап бере. Мен әнкей іштемдік теоретиклар ішлерге есірек машауғый. Менің законым жеңу. Оның қақыра мен кішілерімді үсіміне қысқармайым. Тоқта. Қыла жайып ешер үшін жинеетіні дақылап бұламыны? Қорқыныш кіші сен, Ғариф. Жеңу бетсіңа кіші қақына түгіл өзің үшін керек. Әтемнің язмышын қалыстырды. Кухнешен туғансың, кухнеда. Ярар. Ярай, ғафу етті. Закон күту үшін yazıla дейсің, Ғариф, қорқыныш кіші сен. Сен бит өзің үшін бәркімні де жәлләмейсің. Бәркімні де. Яр ел. Сенің күбіклер аз. Әмин Равилні күтәм. Иртәдән бирле күтәм. Һәм көтәшәкмен. Бірге футболын едік. Марка жинейдік. Балықты тайдық. Қазір мен аның өзін футбол топейтіп Жетті. Равилні рәнжетірге біргізге дәйдік бермәм іштәсің. Ол қызамық шерімнен өлә язды. Менің қолымда өлә язды. Мен аны тірілттім. Мен тірілттім аны. Мен аны біргізге де рәнжетірге ерек бермәм. Сіз Галескер Камал исемендәге Татар Дәүләт Академия театры артистлары башкаруында драматург Диас Валиевның «Намус хөкеме» дигән әсәре буенча куелган спектакльнең икенче өлешен тыңладыгыз. Аның өченче өлеше тиздән, ягъни Россия радиосыннан яңалыклар чыгарылышы яңгырагач 16 сәгать 10 минутта булыр. Казан сөйли. 16 сәгать 10 минут. Театр микрофон алдында дигән циклдан әдәби драматик тапшыруыбыз дәвам итә. Хәзер без сезнең игътибарга Галескер Камал исемендәге Татар Дәүләт Академия театр артистлары башкаруында драматург Диас Валиевның «Намус хөкеме» дигән әсәре буенча куелган спектакльнең өченче соңгы өлешен тыңларга тәкъдим итәбез. Камбаранда. Килегез. Куйдыгыз. Сіз ғайшынмы?
нәрсеге керек болдым тағы? Ой, Алла. Кімге керек болдым? Арсланов Равиль Мансурич. Өлкә прокуратурасының следователі. Сіздің білән қай бір нәрселер турында сөйләшергә дип келдім. Бұлай, следователь болып түгел, бұлай ғана. Мен сіздің Арсланов екеніңізді білем. Көрдім. Таныйм. Айдағыз, рахим етіңіз. Мына отырыңыз. Рахмат. Қазір мына бір қалап шай ішербіз. Ой, Алла. Ай, менің әлі не байлық жоқ жоғында. Ай, бірган болса. Бәлки мен кебітке шығып кірімін, ә? Керек, бізден харбір шылмағыз. Алай дейарай, кебіт янаса да ғана үлгірірбіз. Қызғанышқа қаршы қызылар ақығыма. Меңа бары бір. Меңа коньяк болса да, шампань болса да, портвейн болса да бір өктісін тәсір ете. Шоң көре мен арзаннысын алам, әм ұтам. Чүнки ақша янға қап. Айда, рахим етіңіз. Айда, мінез. Ярай. Айда, салиғаны. Айда, сізні көруіме шатмын. Ярай. Танышылыққа, сіздің исәнлікке. Мына рахим етіңіз закускіға келкіғыма. Рахмет. Анвар Каримович, сіз мені қоян білесіз? Білесіз ме? Сіз әнегізге бекні ұшағансыз. Әйе. Қазір отырда сирау күлкі дегілі. Қарт, пенсионер. Әмі қойшандыр біз де беталі яшидік. Көптен енді ол заманға. Мына жол біз яш шақта. Шағыштырмаша яш шақта. Мен сіздің әнегізге ғашық едім. Бұл бөлмәді мен студент шағымнан бері тұрам. Ғұмырым бойы. Сіздің әнегіз тәбірі де болды. Көп мәртебелер. Жоқ, әтегіз білен бірге. Айдаңыз әлі, тағын бір. Жоқ, рахмат. Жоқ, сіз мені бақытсыз кіші деп ойламағыз. Бақытсыз кіші түгін мен. Үйлендім, балаларым болды. Барда өз жайында. Тек мына қатын өлді. Балалар өз жолларына кетіп бардылар. Жоқ, мені өзлер янына шақыралар. Шақыра. Әмин, бармайын. Барасым келмейді. Сізді көруіме шатмын. Анвар Каримович, сіз мені мәни білән әти турында сөйлесеңіз еді. Сіз бит менің әтинің досты болғансыз. Бірге эшләдік. Атылысыз ме? Мен сізге фотокарточкаларына көрсетем. Ол елларының фоторәсімдері де сақланған менде. Қазір. Мына біз мұнда шәу. Мына мұнысы сіздің әнегіз. Анвар Каримович, мені 48-ші ел қызықсындыра. Менің әнем шул елна хәләк болған.
Шул ук елны инфаркттан минем бабам профессор Луковский да үлгән. Гыйльми сессиядә биология фәнендәге хәл тикшерелгән. Шушы сессия минем бабамның үлүе белән бәйле түгелме? Әти белән дә билгеле. Кем булган ул чакта әтием? Аның шушы мәсьәләләргә мөнәсәбәте, принциплар ничек? Беләсезме? Без профессор Луковскийның аспирантлары идек. Менә карагыз, менә фотокарточкада. Ана фронттан кайткач, армиядан соң. Әле күрәсез гимнастеркаларында салмаган. Ана хәрби гимнастеркада сам. Гаҗәп. Нәрсә гаҗәп? Күптән түгел мин пивнойда бер кеше белән таныштым. Эчеп алгач сөйләшеп киттек. Ул да менә шул хәлләр белән кызыксынып китте. Ерактан уратып сорашты, ләкин битте пешенеп сорашты. Аннан соң минем өемә килде. Мен хәтта минем өемә юри килмәде микән дип тәүдәдем. Инде менә сез килеп китегез дә миннән сорап ала башладыгыз. Нәрсә кирәк сезгә? Ниемеш? Ул кеше Рөстәм Әхмәтшме? Хәле сез ул кеше белән таныштымыни? Сезнең башыгыздан пижик бүрегегезне салдырып алганнары булмадымы? Минем башымда бер кайчанда пижик бүрегем булганы юк. Әнвәр Кәримович, кайбер сәбәпләр аркасында ул вакыттагы, ул еллардагы хәл мине бик нык кызыксындыра. Алар бит барысы да сезнең күз алдыннан үткән. Безнең күз алдында тарих кытышкы шәкәмәтләр эшли. Карап торсаң искитәрлек. Карап торсаң. Әгәр карап кына торса, сезнең күптән инде кеше белән сөйләшкәнегез юк ахрысы. Күптән. Шулай итеп, Әнвәр Кәримович 48 ел һәм әтинең тоткан позициясе. Туктагыз, сез миннән ни җавап алырга телисез? Үткәнгә үлән үскән, алар беркемне дә кызыксындырмаска тиеш. Теләсәң ни җавап тик дөрестлек кенә булсын. Әллә сез дөрестлек һәр вакытта да бик яхшы дип уйлыйсызмы? Нигә кирәк соң сезгә дөрестлек? Әнвәр Кәримович, күптән түгел генә минем кулыма бер җинаять эше килеп төште. Ул эш минем әнинең үзен үзе үтерү турындагы эш. Әнигез. Мин сезнең әнигезне ярата идем. Һәм мин бәхетле. Мин бәхетле. Чөнки мин аның улына әйтәм. Ярый. Әгәр телисез икән, сөйлим. Беләсезме? Биологларны килешмәү өчен ике лагерьга бүлеп куйган бер мәсьәлә тирәсендә көрәш кызып китте. Тормыш шартлары үзгәрүдән организмның үзгәрүе мөмкинме? Бу сорауны булай итеп формалаштырып та була. Алдан күкәйме, әллә тавыкмы яралган? Берәүләр катгый һәм ачык җавап бирделәр. Күкәй. Икенчеләр шулай ук катгый рәвештә әйттеләр. Тавык. Тавык позициясында турышлар, дөрес позицияда, материалистик һәм диалектик позицияда торалар, һәм күкәй позициясында турышлар. Идеалистик һәм метафизик позицияны яклар булып чыкты. Билгеле инде, берәүләр өскә калыкта, икенчеләр төпкә батты. Менә сезнең бабагыз, профессор Луковский, күкәй биологиясе яклыйды. Менә сезнең әтиегез, ул чакта профессор Луковскийның кияүе һәм шәкерте.
вульгарлаштыру үшін ғафу етіңіз. Шулай ук көкәй қарасында тұрайды. Мына бүгінгі газетта менің интервьюсын бек рахатланып оқыдым. Қысқасы, шундай бір заман болды. Сіздің әтегіз шын фәнни дұрыс болған көкәй қарашларынан ваз кешіп, ялғыш болған тауық қарашын алға сүрді. Өзінің оқытушысы профессор Луковскийні көкәй қарашлары үшін тәнқидледі. Юморлы кішісіз, Әнвар Каримович. Бек те юморлы кіші. Юмор. Мені бақытсыз бәнді деп санарға мүмкін. Мен бір неге де ерішмедім. Мен өзімнің сәләтімні, білімімді файдалана алмадым. Сіз маңа түзетмей асағыз. Күнләшуге, әшәкірі күшті күнләшуге түзетмей асағыз. Мен фәндәшлей алмадым. Мен биология оқытушысы болдым. Аннан соң мен мәктәп қарауылшысы дәрежесіне түштім. Кім айтмышлы мен ішкіге салыштым. Тоқтағыздар, сіз нәрсеге деп келіңіздер мұнда? Нәрсе керексің сізге меннен? Сіз башта менің яныма әнәшіл әдәм ақтығым тебердіңіз. Қазір өзіңіз мен яратайдым сіздің әнегізді. Яратайдым. Чүнки сіздің әнегізді яратмышы мүмкін түгілейді. Қазір... Зинхар тынычланығыз, Әнвар Каримович. Әнвар Каримович, не үшін менің әти ол шақта профессор Луковскийға қаршы шықты? Нешік келіп шықты ол? Әтейін? Әйе, менің әтейім. Сенің әтейін. Білесіз ме, ауыл қожалығы сессиясынан профессор Луковский ауру болып қайтты. Шулайдан аяқтан еққан нәрсе сессия түгіл, ана аяқтан еққан нәрсе сіздің әтегізінің қиянатиді. Чүнки сіздің әтегіз профессор Луковскийның яратқан шәкірті, оның үшін мәктәбін рәсми рәвіште дәвам етешек кішейді. Шек болды ол? Ғалыми жылышта шығыш жасады. Бүгінгі заман генетикасы мәселелерін үйренгенде биологлар ашық һәм принципиал, теоретик, фәлсәфи концепцияларны дұрыс аңларға тиішлер дейді. Менің элекке оқытушым профессор Луковский өзінің хаталарынан арынырға тиіш дейді. Оланы элекке оқытушы, элекке ғалим, элекке оқымышлы деп атады. Хаманың шығышының мағынасы шолыйды. Ол ертегіден башлап, ескі реакцион қарашлардан өзінің ғылми ішінгіна құтқарып қалмай, иптешлерін де құтқара. Аларны да яңа баштан әзірлей, жеңа һәм күрәшіп жеңа. Шуннан соң профессор Луковский иіне қайтып ет алмеші, урамда өлді, инфаркттан. Сіздің әнегіз өзін өз өтірді. Амин. Анда андай кішілер білен ені шашлай алмадым. Мен әтені біздің елдегіне түгіл, шет елде де бек ніқ танылтқан монографияны Луковский қызметлеріне негіздеп язған деп ешіттім. Асылда ise ол оннан файлаланып қына қалмаған, оңа қиянат етіп кіне қалмаған, оның қызметлерін ұрлаған да болып шыға түгіл ме? Шыннан да оның басылмай қалған қызметлері қалған еді ме? Жоқ нәрсе. Жоқ, ұрлаған деген сөз. Жоқ сөз. Арсланов профессор Луковский идеяларын ұрламады. Керісінше өстірді, байытталарны. Ұрлау дейсің, Сіздің әтегіз өзі де зор ғалим еді. Ол өзі де мұңаршы көрілмеген зор, талантлы фигур еді. Ondan профессор Луковскийның яратқан шәкірті болу қағына дейсің мұны.
Sizning atınız bari tик xıyanat etdi. Ol frontavik. Hayır, biz ikimiz de frontavik. Soğuşta sizning atınız yaşkına leytenant bulup başladı. Ақырғы 3 yılını yaralары бойынша тылға списать еткенде sizning atınız indi майор idi. Мына ол xıyanat etdi. Өз ғұмырында bir тапқыр xıyanat etdi. Зур ғалим, оригинал идеялары болған ғалим, біздің ғұрурлығымыз xıyanat etdi. Ama мен xıyanat etmedim. Мен fende o'zime xıyanat etmedim. Lakin şu vaqtda men sizning atiyingizga qarshi kurashirga o'zimda kuch topmadim. Men shundan so'ng ishga boshladim. Tushunkilikka berildim. Genetik yangadan grajdanlik huquqi olib olganda menga endi fanga qaytirg'asiz edi. Şulayda men sizning atiyingizni ko'ra olmayman. Men ko'ra olmayman. Chunki men anga bugungi kunga xatli sen ashaki jon deb ayta olmadim. Qatashqash hal. Bilmem yaxshiroq bo'lgan. Söylemasang aybatroq bo'lar edi. Men de bilmasga bek tilar edim. Nishlaysan bit? Yozmishdan o'zmish yo'q. Bular degan bo'lmay qolmaydilar shu. Narsa bo'lmay qolmay. Mana silashamiz hali. Ravil. Demak, sen de berdi. Yaxshi. Mana silashirmiz. Men shul silashirga deb keldim-da endi. Rashida. Aqlli mashisim keladi. Ravil bilan bizning ikkimizga narsa bo'lsa da oshar hazırlachi. Shayida, mayida bo'lsin. Anigamizga biroz ko'ngil ochib olmasqa. Onda olma piroglari qolgan edi. Yo'q. Nega bo'lsa itlini irillar oshirtirgan. Yaxshi. Oğlum, Ravil, nindi sigaret tartasın? Mana. Varna. Yarısı, lakin men filtr bilan yaratmayman de yaratum. Zarar yok. Varif qaytmadı mı yani? Bilmem. Oğlum, ertaga chiqarga tegish. Alay, seni kimdir şantajlaydı deb eshitdim oğlum. Aningning o'ligi turindagi iski ishni tartib chiqarganlar. Narsa sening hozir olib bora turgan ishingni yemib qoldirga qo'ydilarmi? Qaraysilar ya. Bir shilma. Meni yoqlab turgan hojati yo'q. Bular menim uchun barsida ishimni tishlavi kebikgina. Namusun, zakon nishib qo'shsa shulay ishla. Shmartib matashma. Sana Rilini menim ish bo'lmali kvartira salirga bo'lishashig'im turida aytmadimmi? May tizdan anag'im bo'lar. O'zim esan chaqda. Ziyoratga bermoqchi bo'lasizmi? Kerakmi? Ko'z baylash o'ynamayq.
Мин сине якларга дип килмәдем. Мине кемнеңдер шантажлавы турында да сүз бармый хәзер. Мин Разумовский һәм башкалар чуалткан йомгакны барыбер сүтәчәкмен. Взятка дейсің. Аллай. Рашид ақылым, бар әлі сен шығып тұрады. Бар. Шықмасын. Бу безнең барыбызга да кагыла. Әти. Арif, барығыз залға шығыңыз ана. Ярый. Безнең барыбызга да кагыла бу. Балалар калыгыз. Сен нәрсә сөйләгәнеңне аңлыйсыңмы? Минем фактларым бар. Үзен үзе үтерү факты исбат ителгәнгә эш туктатылды. 23 ел үткәч тә фактлар булуы мөмкин. Юк, Равил, сине шантажлыйлар, шуңа ышангансың. Син җавап бирүдән куркып, әтиеңнән инде бер адәм актыкларына сабып кытылмакчы буласың. Тынычрак. Сабыр гына. Утыр. Менә шулай. Сабыр гына сөйләшик. Мин бит әле бер нәрсә әйтмәдем. Сине бер нәрсәдә дә гаепләмәдем. Кичә төнлә мин сез күңеләшеп утырганда, үзебезнең иске квартирдагы бүлмәне карап, андагы стенадагы пуленең стенага керү пичмагын үлчәдем. Пуля стенага туры пичмак ясап кергән. Ай-ай-ай. Пуля стенага туры пичмак белән кергән. Туры пичмак ясап атылган пуля белән әнинең үзен үзе үтерүе мөмкин түгел. Стенага урта буйлы кеше аткан. Менә синең буйлы кеше. Рауль. Гариф, тынычлан. Гариф. Ул аны әни үзен үзе үтергән итеп күрсәтү өчен уйламыйча ашыгып эшләгән. Квартирага ничә мәртәбә ремонт ясалды. Күпме вакыт узды. Анысын уйламыйсың. Вакыт факторы үзе генә дә теләсән инде изне үзгәртә ала ул. Әйе, вакыт күп узган. Син ул вакытта ремонт ясатырга ашыккансың. Яра хәтереңә төшер. Ремонтны бит син шул вакыйгадан соң ясагансың. Тишек шпаклевка белән генә сыланып куелган. Бит башта грунт ясатырга кирәк иде. Менә ул вакытта купмаслык булып катып калган булыр иде. Булай ул нәрсә? Стенага кагылу белән кыелды да төште. Стенага хәтта пуленең килеп төртелгән изе дә күренеп тора. Аннан тыш. Нәрсә аннан тыш? Нәрсә аннан тыш? Ул исән иде. Больницада операция өстәлендә үлде. Әйтә алган булыр иде. Әйе, 2 баласы калмаган булса әйтер иде. Дәвам итәбез. Тыныч кына сөйләшик әле. Пуля стенага 2 сантиметр кергән. Практика әйтә, малы калибрлы мылтыктан күкрәк читлегенә төбәп атканда пуля эчтә кала. Бик сирәк очракларда гына гәүдәне тишеп, аркадан җиргә төшә. Монда гәүдәне тишеп чыкканнан соң 2 сантиметр стенага кергән. Мин атмадым аңа. Әнием үзен үзе үтерде. Син яралангансың. Ул вакытта үзеңә әни атты дигәнсең. Кем атты сиңа? Үзеңме әллә бабаймы? Бу вакыйганың бердән бер шаһиде. Бабай бит. Бу нәрсә ул инде? Бу бит инде допрос алу була бит инде бу. Сен, Равил. Бабайның соңгы елларда мәчеткә йөри башлавы шуңа түгел микән? Кара гүргә кергәнче син малга хирыс булырсың. Кылган гамәлең өчен җавап бирерсең. Ул бу турда гомере буенча әйтмәгән. Ләкин үләр алдыннан әйтмичә түзә алмаган. Тимә. Ул мәрхүм. Ул хәзер җавап бирә алмый. Ул инде җавабын биргән. Менә хәзрәти сиңа җавап бирәсе. Ни эшләп соң ул чагында допрос алуның протоколын язмыйсың? Әти, допрос түгел бу әти. Әти, мин сине яратам. Яратам. Шуңа күрә дә мин барысын да белергә тиеш. Әти, без барысын да белергә тиеш. Әти, сөйлә. Син барында сөйләргә тиеш.
Мансур, сөйле. Яхшы, мен асылда ішінің нешік болғанын сізге сөйлеп берем қазір. Мылтықтаушына мен бөлмеге кіріп кірдім. Әнегіз еден ятайды. Мен енді аны өлген деп біліп ойлап, өзімні өзім біліштірместен қолыма мылтық алдым. Олар ала көрші бөлмеден әтейі кіріп кірді. Не ішледің сен деп кішкіра башлады. Ларисаға мен атқан деп ойлаған ол. Кенет қолымнан мылтықны тартып алды да, өзін өзі сезместен шошынған халінде коробка басты. Мылтық атылып етіп, пуля менің желкеме бәріп кірді. Дұрыс. Стенадағы пулезі Ларисаның өзін өзі өлтіруіне испатлау үшін әти тарапынан ішленді. Чүнки әти әнегізні мен өлтірген деп ойлады. Ол мені құтқарға тіледі. Сіздің хаққа, балалар хақына. Ларисаның көкірегін тешіп шыққан пуля шыннан да еңе түшкен еді. Әткәй аны алып, қазір яшырып қойды. Ашығыш ярдам келгешкіне әнегіз аңына келді. Солай әти өлгенші меннен шекленіп яшады. Ол өлгешкіне мен бірне қадар тынышландым. Әмма ол мені соңғы айда әлігі Құр'аннан қалдырған сурасы білен боршыды, ғазаплады. Мен әліге қадар әнегізні түшімде көріп саташам, өзімні аның алдында айыплы санайым, һәм ақланырға тырышам. Делода сенің көрсетмелерің сақланған. Не үшін сен өзіңе ол шақта әне отты дедің? Не үшін сен анда дұрысын сөйлемедің? Дұрысын сөйлесем, әтені қолға алған еді. Не үшін ұлыңа аттың деген сұрауға мен өтірушіге аттым деп жауап берген болар еді. Бұл шырақта енді біз ikimiz de әти білен түрмәдә болар едік. Мен сізнің язмышыңыз турында, сізнің киләчәгегез турында ойладым, балалар. Енді бұл вақытта атам алдында да, мына қазір келіп, сізнің қаршығызда да өзімні өтіруші болып қалырмын деп башыма да кетірмедім. Әнені сен өтірмегенсің. Ол өзін өзі өтірген. Не үшін? Не үшін сен профессор Луковскийға қаршы шығып аны құтыш-құш ғайыпладың? Ол бет сенің ғилми жетекшің болған. Ол сенің қатыныңның әтесі, ғұмум биология мәселесінде бүрік фикірлерін ортақлашқансыз, бүрік нәрселер үстінде эшләгәнсез. Әмма ғилми сессияда генетиклар ғайыпленгәч, сен күтілмәгән бұрылыш ясағансың. Неге сен өзің ышанған фикірлеріңнен шулай кинәт кенә ваз кешіп, ұстазыңның ғайыплаушылар сафына бастың? Не үшін сен шундый хиянәткә бардың? Тыныш заманда яхшы булу җиңел. Бик җиңел. Әмма намуслылык гомер белән үлчәнгән бер заманда сен минем Луковскийга қаршы шығуымны хиянат дейсің. Мен йомшаклык дейм. Әнеңнең үлемен җинаят дейсің. Мин бәхетсезлек дейм. Бүген жылы бүлмәдә утырып намыслы булу җиңел. Ай җиңел. Менә кайчан син ике юл чатында торасың. Барысында дөрес аңлауыгызны үтенәм. Зинһар дөрес аңлагыз. Фронт юлын үтеп, вагоннарны чемоданга салгач, мин тормышымның теләсә нинди теориядан, теләсә нинди положениедан кыйммәт икәнлеген аңладым. Мин тыныч һәм әйбәт яшәргә теләдем. Мин моңа хакым бар иде. Мин моны каным белән яулап алдым. Яшисем килгәнгә күрә дә мин гыйльми сәнәттә
Луковскийға қарсы шықтым да. Енді 10 минутның меңа қодақтай қодалып, ғұмыр бойы қан сарқытып тұрасын ойламадым. Негіз аны ғафу ете алмады. Әтисінің кинат инфаркттан өлуін ғафу ете алмады ол меңа. Әтей. Ол дүнияны бары тек яқшы, яқты яқтан ғана көрді. Тұрмышының негізі яқшылықтан ғана түгел, ялғыздықтан да ғибарат екенлігін аңлай алмады. Жоқ, әтей, жоқ. Яуыздыққа қарсы күрескен ол. Сенің әшәкілігіңді көтере алмаған. Әлі сен аның кірсіз көңілі сау жанлы болуын көтере алмадың ма? Алар бейді. Луковскийді бітіріп ташлаған кібік мені де бітіріп ташлаған болырлар еді, әгерде мен аларға шондай мүмкіндік берсем, мен аларға изол қоймадым. Ижадымны, іздәнулерімді дәуам еттірдім. Бары тек тактигімді өзгерттім. Менің орнымда бақсан, сен де нақ шулай ішлеген. Мына мен қазір нақ сенің орныңда, сенің шул шақтағы халіңде. Мен Разумовский үшін айтам, текшірулерімні. Яқшылық білән яуызлық бір-бірсіне өріліп бара, ұлым. Шуңа көре тұрмыш дейлер аны. Тұрмыш нешік қошса, мен шулай ешедім. Сен өз қарашыларыңнан шетке тайпылмасқа тейшедің. Мен қали тілген шартларға яраштым. Сен оларға берішмәске тейшедің, олар бит ғаділ болмаған. Мен бұлдыра алмадым. Сен де бұлдыра алмайсың. Мына сен де қазір жамағатшының фикірінен қорқып, атаңны саташақсың. Атаңны саташақсың. Білмеймін. Намыс хүкімі күшлімі, әлі хүкім намыстан күшлімі білмеймін. Әйеті, сен кіші. Тұрмыш нешік құшса, сен шулай ешегенсің. Сен өзінде күш, талант барлығын түйіп, шуларды юғалтудан құрыққансың. Шының ішінде сен ғайыплы. Хикмет бет күрок кәкім басуда түгіл. Сен ме, әлі ол өзіме, нешік кіна болмасын, аны мылтық алырға сен мәжбүр еткенсің. Шуңа көреді сен ғайыплы. Чүнки тұрмышта шын хақиқат деген нәрсе бар, вүждан бар, намус бар. Намус хүкімі бар. Бұл бүйі хүкім алдында сен жауап беруге тиішлі. Жоқ, бары бір сен ғайыплы. Әнені сен өтірмегенсің. Ләкин сен кодексқа жазылмай тұрған жинайет ішлегенсің. Закон сені хүкім ете алмай. Ләкин біз хүкім етеміз. Мен қазір текшіруші де, юрист та түгіл. Сенің алдыңда ғади улаң болып қана басып тұрам. Әтей, бұл нешік мүмкін? Бұл нешік мүмкін? Лайла, ешім қызым. Лайла. Я Алла. Бізге қазір нешік яшарға керек? Бары тек хақлықтан ғана қорқырға керек ме, әне? Оннан меңа не мағына? Нәрсе сілегенімін өзім де білмейм. Мен қорқам. Сенің хақлығың кімге керек қазір? 20 жыл ұзаннан соң. Бүтін ісім тұлғаш. Сен бит бүтін семьяны ұпқынға тіресің. Аңлайсың мұ шуны? Бірінші ратта әтені, аннары әнейні, мені, сіңіліні, нихаят өзіңні. Сенің хақлығың кімге де болса керек деп білесің ме? Әткей, зор ғалим, шәріміздің, республикамыздың құрлығы, фәннің даны, елінің даны. Мына бұл хақлық білән кішілер, сенің хақлығының да сырт сегін сындырылар. Өзіңнің де. Кішілерінің мұнда ненде қатнашы бар? Не қатнашы бар? Әгер де сен бір кімге де керек мән хақлығың білән кішілерінің бұрымына түртсән, алар бұны ғафу етерлер дейсің ме? Мұннан бірнеше гәне күнлік сенің бар нәрсіңде бар еді. Бүгін сенің yurtimda, xotinimda, bilatimda yo'q.
Нәрсе дедің менің қатын турында? Равиль, тынычлан. Ленин себетледім әлі. Ишік түрінде сенің шимаданың білән әйбірләрін күтә. Меніңше Линка дұрыс ішлей. Мындай идиот білән кім ешесін? Равиль. Әнкәй. Гафури. Ул сеннән мәгәнә чыкмасын аңлаган. Хәзер синең сиңлең дә юк. Улар сине карап китте. Наилә улаңлар, аның күңеле саф улаңнаячак. Әтинең юбилей бетте. Иртәгә мин үз ягымашам. Әмма китер алдыннан буларның барсына да ныкта куйларга тиеш. Бүген мин Рөстәм Әхметович белән очраштым. Ул заман кешесе, бер-беребезне аңладык. Ул барыннан да бирәк иске эшне казып чыгаруның үзе өчен начар булачагын яхшы төшенгән. Дәшмәячәк. Шулай итеп, бернинди гайбәт, бернинди сүз дә чыкмас. Сиңа да ихтирам йөзеннән кичкенә генә компромисска барырга туры килер. Теге син утыртырга теләгән экспертны следовательно әйтәм. Аларга кагылырга кирәкми. Алар ялгышканнар гына. Ялгышмаганалар, җәзасында алачаклар. Ялгышканнар. Шулай итеп, әнинең 48-нче елдагы үлеме турындагы эш списа итеп юкка чыгарылачак. Шулай итеп, бернинди драма да булмады, берни дә кузатылмады. Һич ни юк. Һич ни юк. Һәм безнең намусыбыз чистамы? Шулай итеп, безнең әнинең үлеме булмады. Әтинең хыянаты булмады. Минем хатыным китмәде. Без синең белән дошманлашмадык. Бар да үз урынында дөнья түгәрәк, шулаймы? Юк, сез дошманнар түгел. Юкмы син ул Гариф? Син борчылма. Лина шалтыратты, ул бик борчыла. Шулай итеп, әни, бер нәрсә дә үзгәрмәде. Шулай итеп, әтинең шушы көннәрдә шаулап гөрләп үткән тантаналы юбилейеннән башка бер нәрсә дә булмады. Шулаймы, әти? Oğlum, sen haklı. Haklısın. Belki bulay ayvetrak bulur. Bilinsin. Bilsinler. Hadi. İşi beğen bulma. Bir nida bulmadı. Bir kimni satmadı. Bir kimni de öldürmedi. Sen çınlapta meni öldürüşü deyip oylaysın mı? Sen hatta buna şangansın da. Arif. Evet men sana ömrüm boyu şanıp dildim. Bu sen mi Arif? Yarar. Hazır münasebetlerini açıklap tıratırın vakit түгел. Жібіген. Bulamık bulma. Şımasam. Hazır. İlk sol indi. Qara tegi vaqtda kibik. Qara sen ha? Şübrekne. Miskine. Qara sen qara. Başta muyundan pişirak qabatadağın sыңынан qaltırap düşe. Ortından şistatırga turib kele. Şulay etip, bir nindi drama da bulmadı. Барсында ұмытырға бітті кетті. Бұл ішіне қоя қоясың. Сен Гариф алырға ғына көніккен. Түлерге керек. Сен де түлерсің, Гариф. Балалар, Равиль, Гариф. Қалалып кетігіз. Гариф. Ya Allah. Mana hazır sen 2 yıl çatında turasın oğlum. Onğa mı,
Сулғамы? Ялғышма. Соңынан үкінірлік болмас. Сен нешік яшарсың енді қазір? Әне? Ғафу ет, мен башқаша болдыра алмадым. Мен нәрсе? Мен әттеген білән. Әйе, сен аңа керек. Рауль, сен қазір қойға? Білмейм. Айбірлерімді алырғадыр мұғайын. Сен бір шылма. Лина меңа шалтыратты. Ол қызып қына кеткен. Ол қойнар қылықлы. Сен бір шылма. Керекме. Біз ят кішілер. Ертемі соңғы бары бір шулай болар еді. Керекме. Мені ұнытма. Сен бит әр вақыт меңа әне деп үндәштің. Әнең болуын ұнытма. Мен сені күтәрмін. Бәлки менің тұрмыштағы ең төп, ең зор ілішім сені тәрбиелеуімдәдір. Рахмет, әне. Яр, Хуш. Мен кеттім. Мені ішім күті. Сіз Ғалиаскар Камал исемендәге Татар Дәүләт Академия театр артистлары башкаруында драматург Диас Валиевның «Намус хөкеме» дигән әсәре буенча куелган спектакльнең радио вариантын тыңладыгыз. Рольләрне башкардылар Мансур Арсланов, Фуат Халитов, Рашида Салиховна, аның хатыны Шахсанам Әсфәндиярова, Рауль Арсланов, Наил Дунай, Гариф Арсланов, Әсфәр Шакир, Найля, Гөлсем Исангулова, Лина, Рәмзия Хисами, Рөстәм Әхмәтович, Габдулла Шамуков, Гайшин, Шаукат Биктимер, Разумовский, Делюс Ильясов, Тикшеру бүлеге башлыгы Фатих Кульбарисов. Спектакльнең режиссеры Марсель Салимҗанов, монтаж режиссеры Фуат Халитов. Спектакль магнитофон тасмасына 1972 елны язып алынган. Әдәби драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.